Йөрәк тибә, дөп-дөп, Самрух очуын күреп. Йөрәк тибә, дөп-дөп, Сәләт шәп мөхит диеп. Йөрәк тибә, дөп-дөп, Самрух очуын күреп. Йөрәк тибә, дөп-дөп, Сәләт шәп мөхит диеп. Бернигә дә карамый, ел директоры атлый, бар сорауларны җайлый, хәлсез аны таный. Йөзенә генә кара, аланы әйдә бара, күзендә ут ялтырый, бар йөрәкләрне яулый. Че, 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 че. Әйдә, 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 дуслар. Ел директоры. Күреп калыгыз аны, ел өлкән әйдаманы, ярата һәр баланы, ә сәләтлеләр аны өйрәтә изгелеккә, талпынды биеклеккә, датлирәк күңелләргә, анда калыр мәңгегә. Әйдә, әйдә, дуслар. Яшь күңелем ашкын еракларга, Сәл кеше телим мин табарга. Җиңүчеме, әйе, кем ул кеше? Сәхнәнең түрендә ел сәл кеше. Яшь күңелем ашкын еракларга, Ел сәл кешен телим мин табарга. Җиңүчеме, әйе, кем ул кеше? Сәхнәнең түрендә ел сәл кеше. Ел сәл кеше. Ел сәл кеше. Ел сәл кеше. Ел клубы, е-е, сәлкешкә ярдәм кулы. Ел клубы, е-е, чын дуслык белән тулы. Ел клубы, е-е, сәлкешкә ярдәм кулы. Ел клубы, е-е, чын дуслык белән тулы. Ел клубы, Ел клубы. Ел клубы. Че, че, че. Тәүге баскычны тапты, ниһаять, ел проекты. Уйларыбыз башланып, яшәсен хәзер балкып. Гамәлебез гел якты, безнең галәм яратты. Сынмас минем канатым, каршы ал ел проектын. Әйдә, әйдә. Каршы ал ел проектын. Ел буе кемнең арты инициативасы, тырышы, максатчаны, иң үткене кайсысы? Туплап белем яктысын, кызыктырып барысын, тәҗрибә илһам алган, туктамый алга барган. Әйдә. Чыга ел кулдашлары, җитәкләп балаларын. Һәр вакытта янәшә, барысы да булыр шәп. Бердәмлектә көч диләр, югары сине илтәр. Каршы алыйк аларны, апалар һәм абыйларны. Апалар һәм абыйларны. Бәхет тарата ел әйдаманы, алда зур максат көтәдер аны. Каршыла аны, каршы ал аны, Сәхнәгә чыга ел әйдаманы. Бәхет тарата ел әйдаманы, алда зур максат көтәдер аны. Каршыла аны, каршы ал аны, сәхнәгә чыга ел әйдаманы. Әйдаманы, Әйдаман, ел әйдаманы, әйдаман. Әйдаманы. Сәләт җырлый, тыңла, сәхнәдә иҗат туа. Сәләт җырлый. Иркә баланы, Исендә ел аланы, Сәлкешне әйдаманы, Барысын да туплады. Кыйбла булып син калдың, Җәйне көтә гел җаным, Каршы ал ел аланын. Йөрәк тибә, дөп-дөп, Самрук ачуын күреп, Йөрәк тибә, дөп-дөп, Сәләт шәп мөхит диеп, Йөрәк тибә, дөп-дөп, Самрук ачуын күреп, Йөрәк тибә, дөп-дөп, Сәләт шәп мөхит диеп, Йөрәк тибә. Йөрәк тибә. Хәлләр ничек, дуслар? Йөрәк тибә. Сезнең алкышлар, Сәләтнең якын дуслары Зәринә Вилданова һәм Илгиз Шәйхразиев. Ә хәзер каршы алыгыз. Сәхнәдә Сәмрух премиясенең алып баручылары, Татарстан Республикасының ат казанган артисты Сәлкеш, әйдаман Гөлназ Сафарова һәм әйдаман сәләт активисты Рамил Шәрәфиев. Исәнмесез, кадерле дуслар, сәлкеш әйдаманнар, баш җитәкләр, сәләт активистлары! Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар! Әйе, сәләтнең сәләтле яшьләрен бүләкләү. Җиденче Сәмрух ел премиясендә кайнар сәламлибез сезне, исәнмесез! Бүген менә шулай елмаеп, бер-беребезгә көч өстәп, көчле алкышлар белән бер-беребезне сәламләп утырсак иде. Көчледән көчле алкышлар пирамида залында! Һәм бүген кич буе безнең белән бергә Карина Халяпова, Ислам Миргаязов, Вячеслав Дагаев һәм Сахар, ягъни Шикәр төркеме. Сегодня мы подводим итоги работы движения «Салят» за 2021 год. Говорим спасибо и награждаем тех, кто своей активностью и трудом развивается сам и развивает «Салят». Җиденче Сәмрух ел премиясе. Бу җиде ел эчендә премиябезнең нәтиҗәләре дә шактый. 14 номинация, 600 катнашучы, 90 эксперт, 60 җиңүче. Бүген бу җиңүчеләр исемлегенә тагын 11 исем дә өстәләчәк. Дуслар, э, без э, сезнең битлекләрегезне салмавыгызны үтенәбез. Әлбәттә, сезнең елмаюларыгызны без күрә алмасак та, күзләрегездән бөтен эмоция чагыла. Шуны да әйтеп узарга кирәк, иң башта безне бүген бөтен дөнья карый. Чөнки чарабызны туры эфирда Сәләтнең YouTube каналында яктыртабыз. Җиденче Сәмрух ел премиясен тапшыру тантанасын безнең дусларыбыз Адәм Продакшн онлайн рәвештә трансляцияли. Матурлык, эстетика, сыйфат. Адәм Продакшн гүзәллек тудыра. Алкышларыгыз. Күптән түгел генә э, Яңа ел бәйрәме булып узды. Э, Рамил, әйдә, сөйләп җибәр башта, ничек үткәрдең син әлеге бәйрәмне? Гаилә белән, әлбәттә. Бүген дә бит Сәләтнең яңа елы дип атасак була. Чөнки узган елга нәтиҗәләр чыгарыла, рәхмәт сүзләре әйтелә һәм иң мөхиме, гаилә бергә җыела. Ул Сәләт гаиләсе. Сәләт җәйге аланнан башлана, шулай бит? 2021 елның 28 җәенә килгәндә, ул чын мәгънәсендә кызу булды. Биләр җирлегендә генә барлыгы 6 форум узды. Действительно, я думаю, что многие согласятся, 2021 год прошел отлично в Салет. Давайте аплодисментами поблагодарим всю большую команду. 18 мең сәлкеш, 550 әйдаман, 150 баш җитәк, 300 остаз, 500 оештыручы, меңләгән әти, әни. Яшәсен Сәләт! Сәләт! Әзерме? Димәк, без әзер һәм әйдәгез әле бергәләп искә төшерик. 2021 елда нинди яңалыклар булды? Игътибар экраннарга. Внимание на экран. 1994 елда 65 бала һәм бер аланнан башланган Сәләт хәрәкәте бүгенге көндә Татарстан гына түгел, татарлар яшәгән барлык төбәкләрдән килгән балаларга һәм яшьләргә зур мөмкинлекләр бирүче системага әверелде. Оешмабыз 2021 елда Россиянең 100 иң яхшы товары исемлегенә кертелде. Хөкүмәтебез һәм шәхсән Татарстан Республикасы Президенты Рөстәм Нургали улы Миңнеханов ярдәме белән 2021 елда Сәләттә йөзләп проект тормышка ашырылды. 22 белем бирү сәламәтләндерү аланы эшләде. Болгар туган тел форумы, Казан саммит кысаларында Ислам илләренең яшь эшмәкәрләр форумы оештырылды. Россия Президенты грантын отып, Ислам хезмәттәшлеге илләре проект офисы аланы үткәрелде. 2022 елда Казан рәсми рәвештә Ислам хезмәттәшлеге оешмасының яшьләр башкаласы статусын алды. Димәк, алда безне берсеннән-берсе кызыклы өр-яңа проектлар көтә. 1997 елдан башлап без Биләргә кайтуыбызны дәвам итәбез. 2021 елда Сәләт халыкара яшьләр уку-укыту форумы алты профильле смена форматында үтте. Форум дәвамында Биләр җирлегендә Сәләт Лайв туры эфир студиясе эшләде. Меңләгән тамашачы Сәләт яңалыклары белән онлайн форматта таныша алды. Студия Бөтен Россия яшьләр проектлары конкурсы грантын отты. Президентыбыз ярдәме белән төзелгән Аргамак базасы быел беренче сәлкешләрен кабул итте. Анда Сәләт Манзара, Сәләт Хәзинә, Сәләт Кама профильле сменалары үтте. 2021 елда сәләтлеләргә яхшы таныш Йолдызлы базасында өр-яңа объектлар төзелде. Беренче тапкыр Сәләт Акбарс, Акбарс банк белән берлектә оештырылган смена үткәрелде. Елдан-ел географиябез тагын да киңәя. Татарстан Президенты ярдәме белән Кырымда Сәләтнең өр-яңа базасы төзелә. Татарстан һәм Башкортстан республикаларында, Самара өлкәсендә 20 төбәк Сәләт клубы үз эшчәнлеген алып бара. 2021 елда Сәләтне туплаучы, бер система итүче проектлар буларак академик Мәхмүтов исемендәге Фәнсар мәктәбе, 6 республикакүләм Әнвәр Хәйри укулары, Бохараев укулары фәнни семинар-хакатоны Әйдаманнар мәктәбе уздырылды. Әйдаманнар мәктәбе Сәләтнең җәйге проектлары өчен 500 ләп әйдаман әзерләде. Сәләт Вики мәктәбе уку-укыту сессияләре үтте. Татар телендәге Безнең фикер дискуссион клубы дәресләре, Мирах интеллектуаль клубы уеннары, Әдип Әлмир кубогына шахмат турниры, Сәләт активы мәктәбе үз эшчәнлеген дәвам итте. Биләрдә ел әйләнәсе эшләүче Фәнсар фән һәм мәгариф үзәгендә атна саен Сәләтнең төрле проектлары уздырылып килә. Сәләт йортын сәләтле балалар һәм яшьләр белән эшләүче заманча үзәккә әйләндерү эше алып барыла. Уңайлы, сыйфатлы, инновацияле виртуаль Сәләт дөньясы дип аталган яңа санлы платформа әзерлибез. Сентябрь аенда Сәләтнең Асылташ мәктәбе беренче сыйныфка 20 яңа укучы кабул итте. Президент кушуы белән Казанда, Алабугада, Яр Чаллыда һәм Актанышта полилингваль Адымнар мәктәпләрендә Сәләт класслары ачылды. 2021 елда Сәләт 20 меңләп баланы, яшьләрне һәм укытучыларны берләштерде. Шулай итеп, без бүген 2021 елга нәтиҗә ясыйбыз. Сәләт мөмкинлекләр мөхите, акыл, рух, тел берлеге. Шәп видео, Гөлназ, шаккатырлы шулай бит? Чынлап та, сәләттәге мөхитне э, сүз белән генә, видео белән генә әйтеп, аңлатып бетереп булмый. Без күрәбез сезнең күзләрдән. Монда чынлап та булырга кирәк, моны тоерга кирәк һәм бары тик сәләттә булып караган кеше генә аның нәрсә икәнлеген төгәл белә. Сәләт чынлап та ул мөмкинлекләр мохите, дуслар һәм фикердәшләреңне табу һәм иң шәп проектларны тормышка ашыру мөмкинлеге. Әйе шул, иң мөхиме буыннарны берләштерә торган сәләт рухы, сәләт мөхите бит. 1994 ел булсынмы ул, 2021 елмы, сәләт мөхите шул ук кала бирә. Сегодня самым э, частым словом э, будет слово «спасибо», «рахмет». Я предлагаю громкими аплодисментами поприветствовать наших ключевых партнеров, без которых успехи «Сәләт» не были бы возможными. Итак, наши аплодисменты. Чиксез рәхмәтебезне Татарстан Республикасы Президенты Рөстәм Нургали улы Миңнехановка белгертәбез. Большое спасибо правительству Республики Татарстан, Министерству по делам молодежи, Министерству образования и науки, Министерству культуры, Министерству строительства, архитектуры и жилищно-коммунального хозяйства, Министерству цифрового развития, Государственного управления информационных технологий и связи Республики Татарстан, Академии наук и высшим и средним учебным заведениям Республики Татарстан, муниципалитетам и их руководителям, а также всем-всем тем, кто поддерживает и всегда вместе с Сәләт. Әйдәгез, көчле алкышлар бүләк итик әле. Сәләтне бүген бик күп кеше үстерә. Ә, мисал буларак, менә мәсәлән, шушы Сәмрух ел премиясе. Җиңүчеләр партнерларыбыз бүләкләре һәм акчалата премия белән бүләкләнә. Аның өчен махсус Фан Сәләт платформасы булдырылды. Монда һәр теләгән кеше үзенең акчалата өлешен кертә алды. Бу елны без бергәләшеп 561 мең 375 сум җыйдык. Кул чабып алыйк әле. Аерым рәхмәт партнерларыбыз, Фан Сәләтнең зур донаторлары, Ксил Миллениум җаваплылыгы чикләнгән җәмгыять һәм аның җитәкчесе Алмаз Габделхак улы Ахунҗанов. Сервис Стиль компанияләр төркеме һәм аның генераль директоры Лениза Миңнехәләф кызы Ризванова. Сәлкеш эшмәкәр Ильяс Вәлиуллин. Үзенең өлешен керткән һәрбер кешегә зур рәхмәтләребезне белдерәбез. Гөлназ, карале, менә күптән таныш синең белән, ә менә Сәләттә синең тарихыңны белеп бетермим. Син Сәләтнең кайсы аланнарында булган идең? Мин беләсең, мин ерак 2003 елда Биләр каласында әйдәман булган идем. Шәп. Ә мин менә Азнакай каласында булган идем. Әйе. Азнакай аланында. Юк, ә нишләп әле Биләргә вообще алкышлар булмады? Биләр каласы. Рәхмәт. Беләсеңме, Сәләткә алан аша гына түгел, бәләкәчтән соң да беренче сыйныфтан ук Сәләт мәктәбенә эләгеп була. Һәм инде быел Асылташ мәктәбе беренче Ә сыйныфына яңа 20 сәлкешне кабул итте. Беренче һәм икенче Ә сыйныфларында 35 асылташыбыз укый. Алар бүген бездә. Асылташлар, сез кайда? Сәлкешләр, әйдәманнар, пар җитәкләр, сез кайда? Так, ә клублар, әти-әниләр, Сәләт гаиләләре? Барысы да монда. Ә остазлар, партнерларыбыз мондамы? Алар монда, әлбәттә. Алар өчен хәтта аерым махсус номинацияләр бар. Нәкъ менә хәзер алар исемнәрен белер өчен премиябезне рәсми рәвештә ачык дип игълан итәр өчен сәхнәгә Сәләт яшьләр үзәге директорын Айгөл Габдрахманованы чакырабыз. Алкышлар! Сәлам, сәләт! Бүген бер дә яңгырамаган сорау бирим әле сезгә. Ә сезнең кәефләрегез ничек? Сүзне башлар алдыннан, әйдәгез тагын да шуны әйтеп узыйм. Безнең иң шәп алып баручылар, әйдәгез әле аларны да алкышлыйк, шундый матурлар, шундый шәп алып баручылар. Алар әйткәнчә, бүген безне бөтен дөнья карый. Бүген безне пирамидада җыелган сәләтчеләр генә түгел, төрле илләрдә, төрле регионнарда, илнең һәрбер почмагында яшәүче сәләтчеләр карый. Ютубта безнең туры трансляция бара. Сәламнәр сезгә дә, безне караучылар. Һәм шулай ук безнең белән, шулай ук Ютуб каналында безне карый һәм безнең өчен җан ата, безнең өчен борчыла һәм безне ярата Сәләт проектлары җитәкчесе Әдип Әлмир һәм аның сәламнәрен сезгә җиткерәм. Әйдәгез әле аны алкышлап сәламлик шулай ук. Ул безнең белән һәм бүген бездә шундый җылы, шундый рәхәт һәм бүген менә Сәмрух сынын алырлык, шушы исемгә лаек булырлык кеше, һәрбер кеше диярлек, чөнки нәкъ менә сезнең белән, хөрмәтле сәлкешләр, яраткан әйдаманнарыбыз, башҗитәкләребез, остазларыбыз, Сәләт үсә, елдан-ел көчәя һәм шулай ук менә сәләтебез үсүен шулай ук сезнең белән, безнең белән бергә дәвам итәчәк. Әгәр дә без шулай ук бергә булсак, алга таба да рәхмәт сезгә барыгызга да. Һәм инде рәхмәт сүзләре чыннан да бүген иң еш әйтелә торган сүзләр булыр. Рәхмәт, әлбәттә, шушы премиядә катнашкан беренчедән катнашучыларыбыз, сез шундый матурлар, менә дулкынлану хисләре, дулкынлану дулкыннары монда сизелә. Әйдәгез әле аларны алкышлыйк, аларга көч бирик. Аларның һәрберсе лаеклы. Алар менә октябрь аеннан башлап катнаштылар шушы премиядә, үзләрен көч көч сынаштылар һәм бүген иң-иңнәрен, шуларның исемнәрен без беләчәкбез. Һәм инде без әзер башларга. Сез әзерме? Шулай итеп, беренче номинациягә күчик. Хәзер көчле алкышлап сәхнәгә стипендиатларыбызны чакырабыз. 2021 елгы әйдаманнар ярышының беренче лига җиңүчесе Алмаз Яруллин. Сәлкеш Әйдаман! Бар җитәк сәләт проектларының оештыручысы Алина Лобанова! Сез лаеклы. Алмаз абый. Сез лаеклы. Сез лаеклы. Чын күңелдән котлыйбыз. Һәрберегез белән аерым-аерым фото ясыйбыз һәм бергә дә фото ясыйбыз. Безнең көчле алкышлар астында, әлбәттә, котлыйбыз, котлыйбыз сезне. Рәхим итегез, уртак фото. Хөрмәтле стипендиатлар, сезне котлап залга озатабыз. Айгөл, э, тагын ике номинацияне игълан итү өчен сәхнәдә калуыгызны сорыйбыз. Сәләтле яшьләр белән сәләтле остазлар эшли, шулай бит? 2021 елның ел остазларын билгеләр вакыт. Айгөл, сүз сезгә. Бүген безнең шундый номинация, Ел остазы номинация, ул безнең традицион номинация, ләкин бу елны ул менә шундый форматта узачак. Бүген безнең шушы номинациядә җиңүчеләр, алар бүгенге көндә Пирамида залында түгел, һәм шуның белән беррәттән, шуңа карамастан, әйдәгез, аларның исемнәрен ишеткәч, аларны алкышларга күмик, әлбәттә, алар ишетерләр, без аларга җиткерербез һәм, әлбәттә, бүләкләрне тапшырырбыз. Сез әзер булсагыз, мин безнең бу елдагы остазларның исемнәрен хәзер әйтеп узам. Беренче булып шушы номинациядә безнең җиңүче, Сәләт белән бик күп еллар инде бергә булган һәм шулай ук сәләтлеләрне үстерә торган кешебез, яраткан кешебез, ул безнең физика-математика фәннәре докторы, Татарстан Республикасы Фәннәр академиясенең вице-президенты, Рәсәй Федерациясенең Фәннәр академиясе академигы, Завойский исемендәге безнең физика-техника институтының директоры Салихов Ким Миңнуллин, Миңнулла улы. Әйдәгез аны алкышлап сәламлик. Ким абый безнең ел остазы. Катыррак алкышлар. Һәм шулай ук Сәләт сәлкешләре белән күп еллар бергә эшләгән безнең остазыбыз һәм ул шулай ук бик көчле алкышларга лаеклы кеше, безнең Татарстан Республикасы Фәннәр академиясе каршындагы Гамәли семиотика институтының алдынгы фәнни хезмәткәр Шакирова Диляра Мансур кызы. Әйдәгез, каты алкышлап аларга җиткерик. Безнең трансляциябез бара, алар безне карыйлар һәм без аларга, әлбәттә, рәхмәт сүзләрен җиткерербез. Ким абый һәм Диляра апа быел безнең ел остазлары. Айгөл апа хәзер тагын бер номинация җиңүчесен игълан итәчәк. Специальной номинацией седьмой премии «Сәмрух» является номинация «Партнер года». Әлеге проект кысаларында безнең иң кыю проектларыбызны чынга ашырырга ярдәм иткән оешмалар җитәкчеләренә рәхмәтләребезне җиткерәбез. При вашей непосредственной поддержке появляются новые смены «Сәләт», улучшается наша инфраструктура, и мы просто чувствуем себя уверенней. Спасибо вам большое. Димәк, махсус номинация «Ел партнеры». Разрешите под наши бурные аплодисменты пригласить на эту сцену нашего гостя. Көчле алкышлар белән каршы алабыз. Озон төзелеш компаниясе һәм аның җитәкчесе Рөстәм Фәрит улы Юнысов. Әлбәттә, истәлеккә фото. Бу номинациядә партнерыбызга Сәләт Стордан бүләкләр тапшырыла. Рәхмәт партнерларыбызга, барлык партнерларыбызга алкышлар. Һәм бу э, номинациядә шулай ук э, махсус бүләк тә бар әле. Айгөл апа, сүз сезгә. Бер минут, микрофон. Шулай ук шушы номинациядән соң махсус бүләгебез бар һәм хәзер мин аны игълан итәм, рәхәтләнеп игълан итәм, чөнки ел саен безгә ярдәм итеп торучы кешебез, Сәләтне эченнән белгән кеше, Сәләтне үстерүче, яратучы кешебез, ул да булса Сәләтнең активисты, Сәләтнең якын дусты, Сервис Стиль Сервистиль компаниясенең генераль директоры Ризванова Лениза Миңнехалаф улы. Лениза апа, без сине чакырабыз һәм сиңа рәхмәт сүзләрен җиткерәбез. Ел дәвамында Сәләт проектларын тормышка ашыруга ярдәм итүче һәм аерым менә шушы Фан Сәләт краудфандинг платформасын булдыручы кешебез Лениза апа, сиңа бик зур рәхмәтләр. Алкышлыйбыз, рәхмәт сүзләре. Әйдәгез, көчле алкышлар белән кабаттан Айгөл апага да рәхмәт әйтәбез. Озатабыз кунакларны үз урыннарына. Рәхмәт Лениза апа, рәхмәт Айгөл апа. Шулай итеп безнең махсус номинацияләр блогы тәмамланды. Сәләте ел дәвамында 60-тан артык проект тормышка ашырыла килә. Сәләтлеләрнең активлыгы артканнан арта бара, идеяләр ташый, сәләтнең тормышы яңартыла һәм инде аңлагансыздыр, кайсы номинация турында сүз барганлыгын. Ел проекты игътибар экранга. Сәләт Олимп. Мәктәп Россиянең төрле төбәкләреннән килгән укучыларны җәлеп итә. 5 меңнән артык кешелек олимпиадалар үткәрелә. Сменаларында беренче сыйныфтан алып 11 сыйныфка кадәр укучылар катнаша. Санаклап уку-укыту лабораториясе. КФУ белән берлектә мәктәп укучылары һәм студентлар өчен программалаштыру буенча өченче республика күләм олимпиада, кышкы, язгы, көзге күчмә сессияләр оештыручылары. Фәнсар мәктәбе. 14 оештырылган чара һәм 220 бәхетле бала. Фәнсар мәктәбе укучылары Россиянең алдынгы уку йортларында белем ала һәм күп бәйгеләрдә зур җиңүләр яулый. Мирах интеллектуаль клубы. Әлеге проект 500 дән артык катнашучыны берләштерә. Ел дәвамында Мирах интеллектуаль клубы дистәдән артык чара уздыра. Башка интеллектуаль клублар һәм партнерлар белән уңышлы хезмәттәшлек алып бара. Сәләт активы мәктәбе. Мәктәп эшчәнлеге нәтиҗәсендә 13 яңа инициатива барлыкка килде. Проект яңа партнерларны, танылган шәхесләрне һәм балаларны Сәләт дөньясы белән таныштыра. Ел проекты һәм әлеге номинациянең лауреатларын сәхнәгә чакырабыз. Мирза Исмаил улы Мәхмүтов исемендәге Фәнсар мәктәбе. Мирах интеллектуаль клубы. Һәм Санаклап уку-укыту лабораториясе. Дуслар, безнең көчле алкышлар, премиянең җиңүчеләре без. Сәбрүк символикасы төшерелгән истәлекле бүләкләр, партнерларыбыздан бүләкләр, Фан Сәләт мәйданчыгыннан акчалата премия һәм әлбәттә инде җиңүче дипломы белән төп бүләк Сәмрух сыны белән бүләкләнә. Партнерларыбызга кабаттан зур рәхмәт! Ә хәзер бу номинация җиңүчесен белер өчен сәхнәгә кунагыбызны чакырабыз. Акбарс банк ачык акционерлык җәмгыятенең дәүләт секторы белән эшләү буенча директоры Эмиль Фәрит улы Хәйретдинов. Рәхим итегез сәхнәгә. Салям, салям! Добрый вечер, дорогие друзья. Каждый год меня приглашают выйти на сцену, это так приятно, но хотел бы обратиться вот к Рамилю и Гульнас. Сегодня я посмотрел, как выходят э, вы, молодежь, претенденты, вы выходите, танцуете под веселую музыку. А нас, гостей, просто э, приглашают, мы так скучно идем. Поэтому, я думаю, надо сделать домашнее задание, чтобы у нас были свои заготовки, и гости выходили тоже под интересную музыку. Потому что именно с вами, наверное, мы чувствуем себя молодыми. Вот я каждый год у Тимура Джавдатовича спрашиваю, я говорю, Тимур Джавдатович, я еще отношусь к молодежи? Он говорит, тебе 35 есть? Я говорю, нет, тогда, говорит, относишься, ты молодец. Поэтому большое спасибо вам, то, что вы э, даете нам силы, даете нам возможность гордиться вами, то, что вы э, молодежь, знающая татарский язык, делающие интересные проекты, вы веселые, поете. Действительно, мы берем с вас пример. И как представитель Ак Барс Банка, мне бы хотелось всегда поддерживать разные проекты, однозначно поддерживать Сәләт, как мы это делаем каждый год. И большое спасибо. И быть с вами. Поэтому с праздником! Сәләт! Рәхмәт! Ә менә хәзер инде дулкынландыргыч мизгелләр. Без э, шушы номинациянең җиңүчесен беләчәкбез. Конвертта язылган кайсысы җиңә икәнен. Победитель в этой категории Сана Клаб. One, two, three. Җиңүче Сана Клаб Аялы проекты Балаларны туплап Белемгә омтылды Җиңүче Сана Клаб Без котлыйбыз сезне Сәмрух премиясенә Сез бүген лаеклы Сез лаеклы Сана Клаб Дуслар, безнең алкышлар, без башта җиңүче белән фото ясыйбыз. Ел проекты номинациясе җиңүчесе Сана Клаб! Уку укыту лабораториясе. Һәм барлык лауреатлар бер сәхнәдә алкышлыйбыз. Күмәк фото. Кабаттан котлыйбыз җиңүчене һәм Рәхмәт лауреатларны. зур. Огромное спасибо, Эмиль Фаритович. Провожаем всех в зал. Барлык кешеләрне залга озатабыз. Сәләт эшчәнлегендә ел дәвамында бик күп кешеләр һәм командалар катнаша. Алар сәләтне үстерә һәм ныгыта. Алар арасында яраткан партнерларыбыз. Рәхмәт сезгә. Бу бүгенге көн һәм иртәгәгә көчле инвестиция. Безнең белән бергә Ксил Миллениум җаваплыгы чикләнгән җәмгыять. Түбәтәй беренче татар хәләл тиз туклану челтәре. Сервис стиль компанияләр төркеме. Цветы без повода чәчәк салоны чәчәкләрне сәбәпсез бүләк итегез. Сәләт Стор яшьләр киемнәре һәм аксессуарлар кибете. Новая школа бердәм дәүләт имтиханына әзерли торган онлайн мәктәбе. Видимый свет клиплар төрле жанрдагы видео төшерә торган тәҗрибәле продакшн. Реквизит интеллектуаль уены яшьләр өчен яңа күңел ачу чарасы. Кулдан язу һәм зәркән сумала белән Олеся Проскурдан дизайнерлы бизәнү әйберләре, төрле образлар өчен ямьле үзенчәлек. Габдулла Кариев исемендәге Казан татар дәүләт яшь тамашачы театры. Юлбасма, Казандагы шәхси нәшрият. Шоу-литейка тарихи һәм зәркән остаханәләре. Казан дәүләт яшь тамашачылар театры. Гүзәллек бренды, тарих заманча әйберләрдә, милли чигү һәм татар орнаменты белән эшләнмәләр. Казан Ривьерасы күңел ачу кунакханә комплексы. Need for Speak чит телләр мәктәбе. Need for Speak белән бергә инглиз һәм башка 11 телдә сөйләшә башла. Ләззәт нокта эко табигый косметикасы. Резидә Әгълиулованың татар орнамент авторлык бизәнү әйберләре. Good Goods Shop кул эшләнмәләре остаханәсе. Уен татарча өстәл уеннары һәм уенчыклар кибете. Өйнең яме Казан сөлгесе. Йолдыз Арт Маркетплейс мәйданчыклары өчен беренче график дизайн студиясе. Галиәсгар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры. Шәһәр панорамасы, Городская панорама музее, тарих турында кызыклы һәм интерактив мәгълүмат. Конкурсны оештыручыларның берсе Казан талантлар ачык университеты 2.0 конкурсында һәм олимпиадаларда катнашучы 12 яшьтән алып 35 яшькә кадәргә һәркем биредә үзенә ошаган шөгыль таба, үсеш планын билгели һәм республиканың иң вакантлы урыннарында эшкә урнаша ала. Сәмрух премиясе җиңүчеләре һәм лауреатлары да Талантлар университетында уку бәхетенә ия булды. Чакыру хаты электрон почтага киләчәк. Ә менә хәзер бер күмәк алкышлар безнең дуслар. Сәмрухка ел саен килүчеләр беләләр, монда иң еш яңгыраган сүзләр ул шәп, рәхмәт һәм яңа. Сүз уңаеннан, яңа сменалар арасында Сәләт Манзара, Сәләт Хәзинә, Сәләт Кама. Анда катнашкан сәлкешләр залда булса, күрсәтегез әле үзегезне, сез кайларда? Әйе, Гөлназ, әле яңа аланнар гына түгел, хәтта яңа база, яңа регион. Татарстан Республикасы Президенты ярдәме белән Кырымда Сәләтнең Ак Барс базасы тиздән сәлкешләрне Каз, э, Кара диңгез буенда җыячак. Күз алдыңа китер. Эмоцияләре Рамилнең ул хәтта менә теге үзенең дә күзләрендә очкын күренде. Яңа дигәндә, яңа иҗат җимешләре дә Арт-Биләр форум э, нәтиҗәләренең берсе иҗади лабораторияләр продуктлары. Алар арасында берсе Сәләтнең маршы стилизациясе һәм алар бүген әлеге сәхнәдә. Каршы алыгыз, сәләтлеләр сәхнәдә. Тәңрем синнән үткен зиһен сорыйм, Кояш синнән рухи чисталык. Сәләт дәүләт, сәлкеш яңа татар, Аң-фәһемгә гашыйк бу халык. Биек таулар, чиксез дәрьялардан Талган чакта адәм баласы, Көмеш сулы талгын чишмә булыр, Җиләс алар булыр дәвасы. Рәхмәт, Тәңрем, татар теле өчен. Татар телен җиһан ачкычы. Сакла, Тәңрем, сакла Сәләт илен. Хакыйкатьнең тәүге баскычы. Биек таулар, чиксез дәрьяларда. Талган чакта адәм баласы. Көмеш сулы талгын чишмә булыр. Җиләс алан булыр дәвасы. Биек таулар, чиксез дәрьяларда. Талган чакта адәм баласы. Көмеш сулы талгын чишмә булыр. Җиләс алан булыр дәвасы. Чиксез җиһан безне ишетеп торсын бу җырыбыз Һәр йөрәктә калсын без сәләттә без бергә көчлебез Безнең белән моңлы татар телебез Аланыбыз калыр гел йөрәктә Без барыбыз бергә бер теләктә Монда кызу да дәртле дә рәхәт тә Без бик көчлебез, без бит сәләттә Җир-йорт безгә очар канат бирде. Кыйбла булды Сәләт аланы. Җан җепләре бәйли сәлкешләрне. Якын итеп ерак араны. Искиткеч номер, егетләргә һәм кызларга көчле алкышлар! Эльмир Низамов, танылган композитор, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе, Рәсәй Федерациясе Президенты премиясе иясе, Сәләтнең якын дусты. Сергей Костюжов, Сәлкеш, әйдаман, автор-башкаручы, Бика Фест фестиваленең җиңүчесе. Һәм сәлкешләребез, әйдаманнарыбыз Артур Хәйруллин, Милана Золина, Азалия Бекинеева, Лиана Зәйнуллина, Элина Сөләйманова, Ислам Миргаязов. Сезнең көчле алкышлар. Рәхмәт сезгә. Киләсе номинация Ел әйдаманы. Это одна из самых ключевых номинаций, потому что мы чествуем тех, кто является примером и ориентиром для детей, а тех, кто знакомит детей с миром Сәләт, с его принципами, формируя пространство для самореализации и развития сәлкешей. Ел саен әзерләнүче 550 әйдаман арасыннан иң-иңен сайлыйбыз. Ә хәзер, кадерле дуслар, алкышлап, Ел әйдаманы номинациясендә җиңүчене бүләкләү өчен сәхнәгә мөхтәрәм кунакларыбызны чакырабыз. Татарстан Республикасы Алабуга муниципаль районы Полилингваль белем бирү комплексы Адымнар Алабуга гомуми муниципаль автономияле белем учреждениесе директоры Надир Дамир улы Курамшин. Казан шәһәренең Совет районы администрация башлыгы урынбасары Айрат Шамил улы Фәизов. Хәерле кич, Сәләт! Сәләттә әйдаман ул иң мөһим кешеләрдән берсе. Без аны әлбәттә беләбез. Монда утырган кешеләрдән Бәлкем, 60 проценты әйдәман булып эшләгән кешеләр. Һәм әйдәгез, үз-үзебезгә әле алкышлыйк әле тагын бер тапкыр. Шул әйдәман вакытын искә төшергәндә, бик позитив, бик матур мизгелләр килә, әлбәттә. Һәм инде бүген Быел бу Сәмрух премиясенең җиңүчеләрен, әлбәттә, без инде хәзер сезгә әйтербез. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Хәерле кич, хәерле кич, хөрмәтле Сәләт гаиләсе. Добрый вечер, уважаемая, не, невероятная, потрясающая, всепобеждающая, сильнейшая команда, сильнейшая семья Салят. Добрый вечер. С огромным удовольствием поздравляю вас с этим замечательным праздником подведения итогов очередного, очередного года, очередной эпохи в жизни семьи Салят. И э, хочу отметить, что с каждым годом вы становитесь сильнее, вы становитесь мощнее, вы разрастаетесь. И, конечно, э, Ел әйдаманнары, вожатые – это те, кто как раз за этот рост ежегодный отвечают больше всех. Это люди, которые 24 на 7 на протяжении лета и других периодов отвечают за детей, несут огромную ответственность и распространяют вашу замечательную, потрясающую культуру, которой мы так восхищаемся. И большая честь для всех нас быть друзьями семьи Салят, приходить на это и на другие мероприятия и быть с вами всегда вместе и заодно. Давайте еще раз поаплодируем сами себе. Потрясающее мероприятие, вы крутые. И давайте вместе с моим напарником определим, кто же победитель. Ел әйдаманын без махсус әйдаманнар ярышында билгеләдек. Димәк, Ел әйдаманы номинациясенең җиңүчесе Лилия Гатина! Ел әйдаманы Лилия апа җиңүче. Ел җиңүче. Әйдә котлыйк аны Лилия апа беренче. Әйе, ул җиңүче. Ел әйдаманы Лилия апа җиңүче. Әйе, ул җиңүче. Әйдә котлыйк аны Лилия апа беренче. Лилия апа Гатина. Премиянең җиңүчесе Сәмрух символикасы төшерелгән истәлекле бүләкләр Фан-Сәләт мәйданчыгыннан акчалата премия. Һәм әлбәттә инде җиңүче дипломы белән Сәмрух сыны белән бүләкләнә. Ел әйдаманы Лилия Гатина. Котлыйбыз, рәхмәт, кунакларыбызны залга озатабыз. Әлбәттә, безнең көчле алкышларыбыз астында, дуслар. Э, Рамил, э, син беләсеңме, бүген катнашучыларның күбесенең э, җанатарлар командасы бар. Күпләр үзләренең әйдаманнары, сәлкешләре, алланнары өчен монда җан атырга диеп килгән. Әйдә тикшереп карыйбыз хәзер, кайсы алан вәкилләре күбрәк икән. Мәсәлән, Сәләт Раушан. Сәләт Рухият. Монсы миңа аеруча якын. Сәләт Азнакай. Сәләт Саба. Сәләт Шәхес. Сәләт Тел. Сәләт Санак. Сәләт Гайрәт. Сәләт Осталар бистәсе. Сәләт Яр Чаллы. Сәләт Биләр каласы. Сәләт Акбүре. Сәләт Изге Чишмә. Сәләт Имәнкәй. Сәләт Иске Казан. Болгар туган тел. Сәләт Батыр. Сәләт Олимп. Сәләт Тулпар. Сәләт Манзара. Сәләт Акбарс. Сәләт Кама. Сәләт Хәзинә. Һәм Сәләт Галәм. Ә Сәләт мондамы? Шәп! Бу чынлап та шәп, алар э, бер-берсе өчен дә кычкыралар, бер-берсе өчен дә җан аталар, чөнки Сәләт ул зур бердәм гаилә. Һәм инде тиздән җәй башлана. Портфолио Сәләт нокта ру сайтында җәйге аланнарга гаризалар кабул ителә башлады. Аланнар артты, җәй тагы да сәләтлерәк булачак дигән сүз бу. Барлык мәгълүмат Портфолио Сәләт нокта ру сайтында. Ә без дәвам итик. Киләсе номинация Ел кулдашлары. Игътибар экраннарга. Сәләт Яр Чаллы аланы кулдашлары Вәлиева Динә белән Нәҗипов Илнур. Спортны үз иткән әлеге кулдашлар баскетбол һәм теннис ярышларында зур җиңүләргә ирешәләр. Йөрәгең кушканны эшлә, ул күрсәткән юлны сайла, дигән фикердә. Сәләт Санак аланы кулдашлары Галимов Айдар белән Зиннатуллина Әдилә, өченче дәрәҗә ияләре, Бикафест, Созвездие Йолдызлык конкурсларында катнашып, призлы урыннар яулаганнар. Һәр мизгелнең кадерен белергә кирәк дигән фикердә кулдашлар. Шәрипова Рената белән Габдиева Ландыш. Сәләт Галәм аланы кулдашларының икесендә дә өченче дәрәҗә бар. Рената һәм Ландыш алтынчы Сәмрух ел премиясенең Ел инициативасы номинациясендә җиңүчесе һәм лауреаты. Фәйзрахманова Лилиана белән Халиков Ильяс. Бәхет өчен күп кирәкми, безнең элемтә кирәк, ди Сәләт Кама аланы кулдашлары. Лилиана һәм Ильяс сары галстук һәм Сәләтнең икенче дәрәҗәсе ияләре. Фәхриева Илнара белән Камаев Ринат. Бул син, бул син, бул шәхес. Бу Сәләт шәхес аланы кулдашлары сүзләре. Алар икесе дә Сәләтнең икенче дәрәҗәсе ияләре. Ел кулдашлары номинациясенең лауреатларын хәзер сәхнәгә чакырабыз. Алар Илнара Фәхриева, Ринат Камаев, Сәләт Шәхес аланы. Айдар Галимов, Әдилә Зиннатуллина, Сәләт Санак. Дина Вәлиева, Илнур Нәҗипов, Сәләт Яр Чаллы аланы. Ничек сөенәләр алар өчен, әйдәгез, көчлерәк алкышлар бүләк итик. Ел кулдашлары номинациясендә җиңүчене игълан итәр өчен сәхнәгә Казан шәһәре башкарма комитеты җитәкчесенең социаль мәсьәләләр буенча урынбасары Гүзәл Рәмзил кызы Сәгыйтова һәм Татарстан Республикасы Дәүләт Советының алтынчы чакырылыш депутаты, Бердәм Россия Яшьләр гвардиясе Бөтенроссия иҗтимагый оешмасының Татарстандагы бүлеге җитәкчесе Динар Раил улы Бариев. Хәерле кич, сәләтлеләр һәм сәләт белән илһамланучылар! Мин шундый бер аерым дөньяга эләккән кебек, хәтта үземне бераз чит кеше кебек итеп хис итәм. Чөнки мин һәрвакыт Тимурга да әйткәнем бар, минем кызганычка каршы балачагым сәләтсез үтте, ә мин сезгә көнләшәм бераз гына. Әлбәттә инде, бер лидер ул көч, ә икәү кушылса, ул инде зур көч. Ә миндә, әлбәттә, нәрсә әйтәсе килә? Лидерлар алар үзләре артыннан кеше генә ияртүче түгел, ә үзләре кебек нәкъ көчле, тәвәккәл, актив кешеләрне тәрбияләүчеләр. Һәм инде Сәләт шушны елдан-ел раслап килә. Киләчәктә дә республикабыз, илебездә һәм инде, әлбәттә, иҗатта да, җәмәгать эшлеклеләрендә дә, бөтен өлкәдә дә, җитәкчелектә дә сезне күрәсе килә. Рәхмәт бик зур. Хәерле кич, хәерле кич, исәнмесез, исәнмесез. Люблю Сәләт, что могу сказать. Я вот также, к сожалению, не был ребенком, который смог быть сопричастным к сообществу Сәләт, но когда повзрослел, смог стать человеком, который был частью Сәләт и до сих пор является, который принимал участие в организации, проведении. Я вот сидел и вот от самого начала, от того выступления, от песен, от выхода ребят, это просто потрясающие эмоции, которые вот прям пробивают. А Гузель, которая скромно стоит за пультом, Ислам, режиссер, это вот бесконечные эмоции, браво. Я восхищаюсь, то, что в нашей республике есть такие ребята, есть такая молодежь. Это, безусловно, радует. Безусловно, вы наше будущее, в том числе и я еще пока молодежь. И я прекрасно понимаю то, что нашей республике очень сильно повезло, то, что Сәләт есть именно у нас. Я часто бываю в России, путешествую по регионам и смотрю, и понимаю то, что вот такого сильного сообщества, таких сильных, творческих, одаренных ребят на самом деле нигде нет. Поэтому вы наше будущее. Я уверен, то, что вот каждый ребенок, который сидит в этом зале, и мне очень, не знаю, как вас, очень эмоционально пробивает, когда вот маленькие дети, они так вот, ну вот добавляют окончание, в которое вот, безусловно, влюбляет себя. Поэтому оставайтесь, пожалуйста, искренними. Как вы поддерживаете друг друга? Вот вы сегодня, наверное, наблюдали, была Олимпиада, очень интересная и, к сожалению, драматичная развязка, но как некоторые участники радуются за своих друзей, когда побеждают в других номинациях, вот это самое ценное. Я, безусловно, рад, что вы такие открытые, искренние, и от лица, в том числе, Государственного совета, всегда готов поддерживать каждого из вас. Поэтому подписывайтесь на социальные сети, смотрите, обращайтесь, пишите, буду рад всегда вам помогать. Спасибо большое. Рәхмәт яусын. Ел кулдашлары исеменә кем лаек булыр? Әлеге парның кайсысы лаек булыр, хәзер беләчәкбез. Менә ул конверт, конверт эчендә исемнәре язылган. Илнара Фәхриева һәм Ринат Камаев. Чын дуэт. Тик бары. Аларның балалары, алар ел кулдашлары. Чын дуэт. Тик бары. Тик бары. Һәм дәртле, аларның балалары. Ел кулдашлары. Афәрин. Безнең көчле алкышлар, бүләкләр һәм әлбәттә истәлеккә җиңүчеләр белән фото. Ел кулдашлары Илнара Фәхриева, Ренат Камаев, Сәләт шәхес аланы. Һәм инде барлык номинантлар белән дә әйдәгез фотога төшеп алыйк. Премиянең җиңүчесе Сәмрух символикасы төшерелгән истәлекле бүләкләр, партнерларыбыз бүләкләре, Фан Сәләт мәйданчыгыннан акчалата премия һәм әлбәттә җиңүче дипломы белән төп бүләк Сәмрух сыны белән бүләкләнә. Тагын бер тапкыр котлыйбыз лауреатларны һәм кунакларыбызны залга озатабыз. Бик зур рәхмәт сезгә. Һаман да Но эмоцияләр аларның ташый. эмоция, әлбәттә, алар, алар кая барырга белмиләр. Уңга, сулга, сулга, уңга, чын күңелдән шатланалар, без аларны котлыйбыз! Менә Ел ул- кулдашлары! Җиңүчеләр. Минемчә, бөтен катнашучы да инде зур җиңүгә лаек, шулай бит, Әлбәттә. Гөлназ? Ә без дәвам итик. Киләсе номинация Ел клубы. Быелны бит бездә зур вакыйга. Сәләт клубының 13-нче президенты билгеләнде. Данис Мөхәммәтҗанов. Котлыйбыз! Клублар сез кайда? Клублар алар бөтен залда, ә икенче катта, ә инде финалистлар экранда. Карыйбыз. Сәләт Яшел Үзән клубы республика күләм патриотик интернет-контент видеороликлар бәйгесендә өченче урын һәм премия яулаган клуб. Арт перспектива халыкара сәнгать конкурсында клуб вәкиле Алия Хәйруллина беренче урын алган. Сәләт Казан клубы алтынчы Сәмрух ел премиясенең финалисты, Әнвәр Хәйри укулары җиңүчесе, Пикафеста призлы урын иясе, Әйдә Шаяртның Казан лигасы катнашучылары. Сәләт Буа клубы. Дүртенче һәм бишенче Сәмрух ел премиясенең Ел клубы номинациясе лауреаты. Катнашучылары төрле олимпиадаларда җиңүгә ирешкән кыз һәм егетләр. Сәләт Әлки клубы актив эшчәнлекләре өчен җитәкче һәм рәисләре күп санлы рәхмәт хатларына лаек. Клуб активистлары башлангыч сыйныф укучылары белән төрле уеннар, КВН, спорт ярышлары үткәрә. Сәләт Арыслан клубы Сәмрух ел премиясенең Ел клубы номинациясендә ике тапкыр лауреат дәрәҗәсенә ия булган клуб. Катнашучылар Олимпиада җиңүчеләре. Сәләт Арыслан турында телевидение өчен махсус репортаж да әзерләгәннәр. Сәләт Минзәлә клубы. Сәләт клубы эшчәнлеге өчен рәхмәт хаты. Арт Биләр форумда беренче дәрәҗәле диплом иясе. Мультфест балалар кинофестивалендә өченче урын яулаган клуб. Сәләт Азнакай клубы. Өченче Сәмрух ел премиясенең Ел клубы һәм Ел ачышы номинацияләре җиңүчесе. Егет һәм кызлар республика күләм семинарларда актив катнашалар, халыкара конкурсларда беренчеләр рәтендә. Сәләт Осиново клубы. Алтынчы һәм җиденче Сәмрух ел премиясенең Ел клубы номинациясе лауреатлары. Сәләт клубы таныклыгы иясе. Республика күләм Мин татарча сөйләшәм акциясе призеры. Сәләт Аксубай клубы. Әйдә шаярт бәйгесенең муниципаль этабында гран-при ияләре. Бергәләп Тукайны укыйбыз конкурсы җиңүчеләре. Иң зур казанышлары дип дүртенче Сәмрух ел премиясендә Ел клубы номинациясендә җиңүләрен атыйлар. Һәм без Ел клубы номинациясенең лауреатларын сәхнәгә чакырабыз. Сәләт Минзәлә клубы! Сәләт Аксубай клубы! Сәләт Осинова клубы! Сәләт Әлки клубы! Ел клубы номинациясендә җиңүчене игълан итәр өчен сәхнәгә Казан башкарма комитетының мәгариф идарәсе җитәкчесе Ирек Асаф улы Ризвановны чакырабыз. Хәерле кич, хөрмәтле кунаклар, кадерле дуслар һәм инде сәлам, сәләт! Сезне мәгариф идарәсе исеменнән, Казан шәһәре мәгариф идарәсе исеменнән шундый зур бәйрәмегез белән котлыйм. Һәм чыннан да инде сәләт елдан-ел үсә бара, безне сөендерә бара. Мин, менә Гүзәл Рәмзиловна дөрес әйтте, чыннан да бу аерым, матур бер дөнья. Мин, Гүзәл Рәмзиловна, сезгә әйтәсе идем, бәлки монда гына калыйкмы дип. Рәхәт бит. Һәм инде минем Сәләт аланында булганым бар, Тимур әфәнде. 98-99 еллар булгандыр ул. Ул вакытта әле мондый шартлар юк иде. Мин Биләрдә булдым. Биләр булгандыр ул, бәлки Болгар якларында, менә шул якларда, каядыр инде. Менә. Ул вакытта без чатырларда тордык. Чатыр лагере иде ул. Шуңа күрә сез министр, мин бары тик мәгариф идарәсе башлыгы. Һәм инде берничә көн булуына карамастан, чыннан да истә калды ул көннәр, чөнки чатырлар бик иске иде. Төнлә яңгыр башланды, безнең мендәрләр, юрганнар барысы да юешләнде, без йокламый. Бары тик инде барыбер бу чыннан да бик матур, чыннан да күңелле мизгелләр иде. Һәм мин сезне, хөрмәтле, кадерле дуслар, бу гаиләдә булуыгыз белән, монда бүген булуыгыз белән котлыйм һәм инде сезгә зур уңышлар теләп калам. Уңышлар сезгә! Яратабыз сезне! Рәхмәт, Ирек Асафович. Э, без инде хәзер конверттагы исемне белергә әзер. Ел клубы номинациясе җиңүчесе ул Сәләт Асинова! Сәләт Асинова! Премиянең җиңүчесе Сәмрух Сефуллин төшерелгән истәлекле бүләкләр, партнерыбыз бүләкләре, Фан-Сәләт мәйданчыгыннан акчалата премия һәм әлбәттә инде җиңүче дипломы төп бүләк Сәмрух сыны белән бүләкләнә. Әфәрин! Сәләт Минзәлә, Сәләт Аксубай һәм Сәләт Әлки клублары ел клубы номинациясендә лауреат исеме белән һәм Татарстан Республикасы Сәләт яшьләр иҗтимагый фонды премиясе белән бүләкләнәләр. Әйдәгез, күмәк фото ясыйк. Безнең көчле алкышлар. Отдельное спасибо за поддержку и помощь партнерам премии. Әфәрин, уңышлар сезгә! Рәхмәт бик зур. Рәхмәт, тагын бер тапкыр котлыйбыз. Рәхмәт кунагыбызга. Сезне залга озатабыз. Рамил, без Рамил белән ел саен алып барабыз, димме? Сез инде ияләшкәнсездер, күнеккәнсездер. Ләкин узган елны син минем белән алып бармадың. Ты пропустил один год. Э, Самрух, э, в том году был уникальный номер. Угадай, в каком жанре он был? Бу бик авыр сорау, э, Гөлназ. Бу елны Яшь йөрәкләр э, театр лабораториясе эшләп китте. Берәр постановка яисә Илназ абый Софилинның берәр яңа җырыдыр инде. Юк инде, Рамил, беләсеңме, э, бу юлы да сәләтне ул хәзер гаҗәпкә калдыра. Чөнки нәкъ менә хәзер сәхнәдә стендап булачак. Ул татар телендә, ул э, сәләт турында. Сез әзерме? Ну, тогда встречайте. Сәләтнең сәлкеше, әйдаманы һәм баш җитәге Илсияр апа Хисмәтова. Хәерле кич, пирамида! Ву! Ә, Минем исемем Илсияр апа. Кемнәр өчен авыр, стендап апа дип дәшсәгез дә була. Ярыймы? Ай, рәхмәт. Ә, димәк, күргәнегезчә, бүген сәхнә соңгы трендлар буенча бизәлгән, шундый TikTok стилендә, әйме? Кулларыгызны күтәрегез әле, кемнәр TikTokта утыра? Ә, юк, юк, э, Рабит абый сак-сок түгел, TikTok, яме? Тимур абый, тик-так түгел, TikTok. Ярыймы? Тиктоник түгел инде, Надир абый. Тик-ток. Аңладым, ярый, э, барысы да белеп бетерми әлегә. Э, ләкин белергә кирәк. Сез беләсезме, э, гомумән тик-ток, тик-токны аны бит татарлар уйлап тапкан. Тик торма. Әйдә, бие, җырла, контент төшер, но только тик торма дигәнне аңлата. Әйе. Анда мемнар бар. Әй бит, беләсездер. Әй бит, мин дә аларны өйрәнә башладым. Менә мин сезгә хәзер күрсәтәм. Менә син сәлкешме? Сәлкешме? Быел кайсы аланга барасың? Биләр каласы? А, а я думала, в Саба. Әйе. Менә. Ә, минемчә, Сәләт белән ТикТокның э, уртак э, теге киселешләре бар. Әй бит, э, уртак яклары. Э, тегендә дә, монда да э, сәләтле балалар, алар җырлыйлар, бииләр, э, тормыштан ләззәт алалар, максатларына ирешәләр. ТикТокта барысының да зәңгәр галочкалы, сәләттә барысының да сары галстуклы буласы килә, әйе бит? Һәм миңа калса, сәләткә ТикТокта үз эзен калдырырга кирәк. Менә, мәсәлән, Җәүдәт абый Инстаграмда утыра, ә ТикТокта әлегә утырмый. Мин аның өчен никнеймнар уйлап таптым. Әйдәгез, бөтенебез бергә, бөтен зал белән аңа аны сайлыйбыз, әйме? Беренче никнейм, Ялан аяк. Ошыймы? Икенчесе, Низәмәт 1994. Ошыймы? Нормально. Өченчесе минем иң яратканым. Кәеф, нижнее подчеркивание, шәп, нижнее подчеркивание, official. Все, булды, сайладык. Җәүдәт абый, сезгә сайладык. Так, тагын бер әйбер әйтәсе килә. Э, хәзерге трендлар, э, алар инде күптәннән сәләттә уйлап табылган. Мин сезгә хәзер боларның барысын да дәлиллим. Мәсәлән, хәзер Телеграмда бик популяр канал бар. Ул э, аның исеме Круги на полях. Кем аңламады? Круги на полях. Бу бит Биләрдәге форумдагы чатырлар. Әй бит? Угу. Вот. Менә барысы да әйтә, биткоин, криптовалюта, әйме? Сәләттә инде күптәннән барысы да бар. Икътисад көнендә үзенә Безлимитный сәлтин распечатывать иткән әйдаман. Ул бит дөньядагы иң бай кеше, әй бит? Ә сез Илон Маск дисез, әйме барыгыз да? Юк. Шулай ук тагын берсе. Ә, рәхмәт. А, сейчас очень популярен жанр э, прожарка. Он тоже давно уже есть в Сәләте. Э, это Туратаяк на форуме в 8 утра. Да? Та еще прожарка. Причем прожарка начинается еще в 6 утра в палатке, когда ты просыпаешься. А также э, Юрий Дудь, э, Юрий Дудь, свой самый коронный вопрос, самый знаменитый, тоже повзаимствовал э, Сәләттән. Его задают, когда айдаманы проходят собеседование в Аланы. Оказавшись перед Җәүдәт абый, что ты скажешь? Әйме? Да. Ну и, как говорится, Simple Dimple, Pop It Squish. Это название придумали мои дети, когда я была э, әйдаманом Сәләттә. Э, но мы все равно выбрали Могҗиза, потому что, э, да, потому что, как говорится, оказавшись перед Җәүдәт абый, что ты скажешь? Әйме? Могҗиза. Э, шулай ук Э, безгә гомумән трендлар артыннан гел күзәтеп торырга кирәк. Чөнки быел Сәләттә, э, Сәләттә һәм Татарстанда цифровизация елы. Әй бит. Һәм минем Сәләт өчен э, берничә э, идеям бар. Форумнарны ничек технологик яктан яңартырга. Беренчедән, Сәләт сторга киңәергә кирәк. Һәм Биләрдә Сәләт мол ачырга кирәк, минемчә. Анда керү кыяр код буенча була. Әй бит, аны ашханәдә аласыз да, шунда керәсез, шопинг тегесе бусы. Анда шулай ук Сәләт даруханә, аптека эшләячәк. Ләкин аптекада шушындый очрак килеп чыгарга мөмкин. Исәнмесез, ә ярыймы миңа бер әфәрин? Ой, әфәрин дим, аспирин! А, рәхмәт. Шәп, супер. Э, шулай ук минем, мәсәлән, Apple Music-ка, YouTube Premium-га подпискаларым бар, ләкин форумда алар гомумән кирәк түгел. Э, форумда душка подписка кирәк, әй бит. Менә, зинхар өчен кертегез. Э, Биләрнең иң кайнар суына безлимитный подписка. Шулай ук мин әйдаманнарның тормышын да җиңеләйтергә телим. Әйдаманнар парыннан трио ясарга кирәк. Апа, абый һәм игътибар экранга дрон. Бик уңайлы, сонникны алып килә. Кич белән куркыныч булса, палаткага кадәр озатып куя. Әйме? Эссе икән, пропеллерлары белән сезне суыта. Э, кирәк булса планеркада утырып торырга тоже можно да э, һәм э, шәмшикне дә алып бара ала инде әй бит мощьмы мощь шулай ук һәрбер палаткага акыллы колонка куярга тәкъдим итәм ләкин ул алиса түгел без үзебезнекен уйлап таптык каршы алыгыз өр яңа колонка адип Әдип. Әйе, кемнәр аңламады? Әдип Әлмир, әйбит, аңлагыз. Э, ул кирәк булса иртән э, иң яраткан җырыбыз белән уята, әйбит, хәерле көн Сәләт аланы. Э, әйе, Биләрдәге иң актуаль һава торышын сезгә әйтә. Һәм аның белән шулай ук ризыкка да заказ бирергә мөмкин. Әйе, сез дөрес ишеттегез. Минем өр яңа, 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 яңа идея ул сәләт ризык. Башка түбәтәйдә чиратта торырга кирәк түгел. Син заказ бирәсең дә, курьерлар сиңа турыдан-туры мастер-класска яки палаткага ризык алып киләчәкләр. Сәләт ризык! Менә дигән сервис. Минемчә, бөтен кешегә дә ошаячак. Миңа үземә бик нык ошый. Беләсезме, 13 ел элек, әгәр дә мин 10 биткоин сатып алган булсам, мин инде күптәннән миллионер булыр идем. Ләкин мин 13 ел элек беренче тапкыр Сәләткә бардым. Һәм икътисад көнендә ун сәлтин эшләдем. Һәм минемчә, бу иң яхшы инвестиция. Э, менә хәзер э, шушы еллар узганнан соң мин карыйм да, Сәләт миңа күп нәрсәне бирде. Якын дуслар, әйме, э, якты мизгелләр, Илназ абый Сафиуллинның җырлары. Әй бит, әйе. Зур тәҗрибә. Һәм мин моның өчен бик рәхмәтле. Рәхмәт, Сәләт. Искиткеч чыгыш, шулай бит? Илсира апа, сиңа зур рәхмәт. Илсира апа, рәхмәт. Ел проекты номинациясе зур проектларны билгеләде. Ә бит э, Сәләттә ел саен Сәләт активы мәктәбе кысаларында сәләтле инициативалар дөнья күрә. 2021 ел инициативалары белән хәзер танышып үтәрбез. Алар арасында быелны көч сынашты Сәләт эшмәкәр мәктәбе проекты. Яшь йөрәкләр театр лабораториясе. Яңа буын проекты. Көч спорт лигасы проекты. Сәләт журналистика мәктәбе. Ел инициативасы номинациясе җиңүчесен билгеләр өчен сәхнәгә Татарстан Республикасы мәдәният министры урынбасары Дамир Данил улы Натфуллинны дәшәбез. Хәерле кич. Барыгызга да менә әле генә чыгыш ясаучы ясаучы э, Илсөяр апа турында әйтәсем килә берничә сүз безне монда мыскыл итеп җирде. Ә ул бит мәдәният министрлыгында берничә ел эшләде. Белә, беләсездер сез аны. Менә нәтиҗә күз алдыбызда, Илсөяр. Э, дөрестән дә, хөрмәтле Сәләт дөньяда яшәүчеләр, сәләтлеләр, Мәдәният министрлыгы тарафыннан бүгенге җиденче Сәмрух ел премиясендә сезне чын күңелдән сәламлим. Дөрестән дә, Сәләт ул экосистема, ул инде Сбербанктан да зуррак экосистемага әверелде. Һәм мин уйлыйм, э, берничә елдан соң бу мәйданчыкны Эмиль Фаритович рөхсәт бирсә, Ак Барс Аренага күчерергә туры киләчәк. Чөнки, дөрестән дә, Сәләт үсә һәм, иң беренчедән, менә туры эфирны караучы меңнәгән, дистәләрчә меңнәгән әти-әниләрдән, бөтен аланнарны оештыручыларга, айдаманнарга, безнең балаларыбызга телне, сәнгатьне, мәдәниятне Тәрбияне бирер өчен сезгә мең рәхмәт белдерәсем килә. Һәм Сәләт афәрин, сәләткә үсеш! Рәхмәт! Рәхмәт бик зур, Дамир Данилович. Хәзер инде Хәзер без конверт алып чыгырбыз традиция буенча һәм җиңүченең исеме әлеге конвертка яшерелгән. Берничә секундтан без Ел инициативасы номинациясе җиңүчесенең исемен беләчәкбез. Һәм ул Яшь йөрәкләр театр лабораториясе! Иң сәләтле балалар иҗатка тартылалар. Кем соң алар белик, әйдә чыгалар хәзер сәхнәгә. Яшь йөрәкләр ел инициативасы Сезне котлыйбыз! Сезне котлыйбыз! Яшь йөрәкләр ел инициативасы Сезне котлыйбыз! Сезне котлыйбыз! Ел инициативасы! Ел инициативасы номинациясе җиңүчесе Яшь йөрәкләр театр лабораториясе. Рәхмәт хөрмәтле кунагыбызга. Ә без алга таба дәвам итәбез. Киләсе номинация форум баш җитәге. Бер җәй э, эчендә кайбер яшьләр хәтта 6 тапкыр кызыл футболкага ия булдылар. Бик зур эш башкардылар һәм җәйне тулысынча сәләттә үткәрделәр. Менә кем икән ул? Залда фикерләр бармы икән? Һәр кешенең төрле фикере шулай бит, һәр кеше үзенеке өчен җан ата. Шуңа күрә әлеге номинация җиңүчесен Сәләтнең идарә итү командасы билгеләде. Хәзер аның исемен белү вакыты килеп җитте. Форум баш җитәке номинациясен бүләкләү өчен сәхнәгә Сәләт клубының унынчы президенты, Сәләтле җәй үзәгенең җитәкчесе Смирнов Игорь чакырыла. Игорь абый, рәхим ит! Барыгызга да хәерле кич. Э, бик зур рәхмәт шундый матур бәйрәм өчен. Көчле итеп бер алкышлыйк әле, чыннан да. Менә без җәй буена рәхәтләнеп ял итәбез, эшлибез һәм э, балаларның ял итү вакытында аларны инде әти-әниләренә тапшырганда, аларга рәхмәт сүзләре әйтеп тапшырабыз. Рәхмәт сезгә сезнең балагыз өчен. Тагын килсеннәр безгә дип. Һәм соңгы араларда нишләптер шундый фикер килә, ә нәрсәгә соң әле без әйдаманнарның әти-әниләренә һәм баш җитәкләрнең әти-әниләренә рәхмәт сүзләрен ешрак әйтмибез микән дип. Чөнки нәкъ менә аларның балалары, алар безнең командаларда шундый зур рольне алып торалар һәм аларсыз әлеге аланнар да, форумнар да булмас иде. Шуңа күрә залда булган әти-әниләр, бик-бик зур рәхмәт сезгә шундый балаларыгыз өчен. Җәй буена безнең йөздән артык баш җитәк катнаша аланнарда һәм әлеге номинациядә булган баш җитәкләр, алар, әлбәттә, безнең форумнарда катнаша һәм аларның иң-иңен билгеләү бик авыр, чөнки алар, болар бөтенесе дә җиңүчеләр, ләкин шулай да бергәләшеп киңәшләшкәннән соң безнең фикеребез уртак булды һәм шуңа да әлеге Сәмрух ел премиясенең форум баш җитәге номинациясен җиңүчесен минем әйтеп китәсем килә, ул да булса барыгызга да таныш булган Булат абый Чепиков. Булат, Булат абый, әйе син форум баш җитәге. Булат, Булат абый, кәефле ничек һәрвакыт җәйге. Булат абый! Сәхнәдән китергә э, шундый тиз ашыгалар, әйме? Ә без әле э, бик күп бик күп фотолар ясарга өлгергән тиеш. Шуңа күрә менгәнсез икән сәхнәгә, рәхәтләнеп, алкышларга күмелеп, кайфуйте. Бик зур рәхмәт сезгә. Бик зур рәхмәт. Ә без Сәләт җырлый махсус номинациясенә килеп җиткәнбез. Бу иң иҗади номинация, Сәләт җырлый номинациясендә җиңүче махсус экспертлар комиссиясе тарафыннан сайлап алынды. Игътибар экранга, финалистлар белән бергә танышыйк. Рәхмәт сәләт рух өчен, көч өчен, иҗат өчен. Рәхмәт рух сәләт өчен, изәре белән тулы күңлем өчен. Рухият бирде пар канат, һәр бала монда булырга шат. Яратам мин бу җирне, дәрт иҗат рух сәләт өчен кайтырга әзер булам мин 500 мең кабат. Мин күрәм алда таулар, алда диңгез һәм дулкыннар. Мин сизәм көчем йөрәктә. Сәләт җырлый махсус номинациясендә җиңүчене бүләкләү өчен сәхнәгә чираттагы кунакларыбызны чакырабыз. Татарстанның халык артисты Муса Җәлил исемендәге республика премиясе лауреаты Римма Ибраһимова һәм Композитор Татарстан Республикасының атказанган сәнгать эшлеклесе Эльмир Низамов чакырыла. Хәерле кич, сәләтлеләр. Хәерле кич барыгызга да. Ничек әле сезнең? Хәлләрегез ничек? Гел шулай булсын, яме хәлләрегез. Безнең дә, барыбызның да. Минемчә, менә бу матур сүзләр шулай ук җырга э, бик бик яхшы бара. Шуңа күрә шуның турында уйлайгыз. Бәлки язырсыз шундый җырны. Әйдәгез, менә мин үзем дә бик каты дулкынланам. Кем икән безнең җиңде? Сәләт җырлый. Әйе, Рима ханым, рәхим итегез. Юк, юк, әйтегез. Юк, Рима апа, хәзер әйтегез, ана күңелдә калачак. Беребез дә йоклый алмаячакбыз, нәрсә әйтергә теләде икән дип. Бар күңеллелек бөтен дөньяда бар бер ямь бүген. Нәрсәдән бу мин беләм, бәйрәм бүген, бәйрәм бүген. Нәрсәдән соң мин беләм, бәйрәм бүген. Бәйрәм бүген. Бәйрәмме? Кабатланмас легендар Римма Ибраһимова! Афәрин! Шәп. Римма апасы җиңүче. Димәк, безнең Сәләт җырлый номинациясе җиңүчесе ул Ут кабыза галәм, сәләт галәм аланы. Без сезне сәхнәгә чакырабыз! Афәрин! Афәрин! Ут кабыза галәм, Сәләт галәм аланы җыры. Барыбыз бергә тезелешеп фото ясыйк. Җиңүче диплом безнең партнерыбыз Rocket Records тавыш язу студиясеннән һәм Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясеннән махсус бүләкләр белән сезгә истәлеккә, әлбәттә, фото да өстәп ясыйк әле. Ә җиңүчегә һәм калган катнашучыларга бетмәс илһам теләп, яңа җырлар көтеп калабыз. Афәрин, рәхмәт сезгә! Рәхмәт кунакларыбызга! Рәхмәт сезгә! Рәхмәт, Рима апа, рәхмәт, Эльмир абыйсы. Э, Карале, Рамил, менә аланнар җырлары яңгыраган вакытта, әйме, э, мин җәйгә кайтып килгән кебек. Кояш, э, сәлкешләр һәм әлбәттә биләр. Ой, нәкъ менә минем халәтем. Менә хәзер үк биләргә кайтасы килә башлады. Кемнәрнең биләргә кайтасы килә, кулларыгызны күтәрегез әле. Хәзер үк бу мөмкинлек барлыкка киләчәк бездә. Сәхнәдә форум җыры. Каршы алыгыз. Сез яраткан Зарина Вилданова, Илгиз Шәйхразиев. Тыпыр-тыпыр дөбер шатыр, Тулып гөрли безнең чатыр. Бу гасыр ул безнең чактыр, Кыз янында егет батыр. Бу кешеләр гади түгел, Кәефләре гел алда гел. Туктамыйча яшәп өлгер, Чиксезлек бары тик мизгел. Тур тамаша башлана. Ут һәм ялкын бар һәрбер карашта, җан җепләре бу җәйге җырда тоташа. Без кайттык һәм калдык вакыйгалар аша. Һей, без сине көттек, килеп җиттеңме? Һей! Без инде әзер, ә син әзерме? Әйдә, әйдә, Ишетмим сезне! Монда дусларыңны тап, бу җәйге трекны беркем туймый тыңлап, кабатлыйбыз, хоп, плейга бас кат-кат. Син басмасаң, мин басам. Һәркем бала күңелендә ничә яшь булса да, тик басып торма бу чарада селкенми апа. Ага елга рәхәт була дуслык туа, уа, уа, кешелекне изгелеккә һәркем куа. Зур тамаша башлана. Ут һәм ялкын карашта. Җан җепләре бу җәйге җырда тоташа. Без кайттык һәм калдык вакыйгалар аша. Һей, без сине көттек, килеп җиттеңме? Һей! Без инде әзер, ә син әзерме? Әйдә! Әйдә! Һей! Һей! Без инде әзер, ә син әзерме? Юл чите агачлар, сайрый сандугачлар, су буенда уча, рәхәт була шулчак. Юл чите агачлар, сайрый сандугачлар, син килеп җиттеңме? Без инде әзер, ә син әзерме? Ша! Әйдә! Әйдә! Дуслар, һей, без сине көттек, килеп җиттеңме? Һей! Без инде әзер, ә син әзерме? Әйдә! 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 Чү, чү, чү! Без инде әзер, ә син әзерме? Ишетмим сезне! Без инде әзер, ә син әзерме? Зәринә Вилданова, Илгиз Шәйхразиев. Афәрин. Рәхмәт сезгә. Ну, рәхәтләнеп бер биеп алдык инде. Активлык күрсәттек. Беркем арымаган, кем, кемдер көчкә сулыш алып утыра дип. Ә Әйдәгез без бер тирән итеп сулап алабыз. тынычланабыз һәм чираттагы номинациягә күчәбез. Алдагы номинация Ел өлкән әйдаманы. Финалистларны видеода эзлибез. Игътибар экраннарга. Смотрим на экран. Насыйбулов Айдар, Сәләтнең Шәмәхә футболкасы иясе. 2021 елда республиканың студентлар язы фестивалендә актерлык осталыгы номинациясе җиңүчесе, Милли байлык конкурсында беренчелек яулаган егет. Исмәгыйлева Диләрә, Сәләтнең икенче дәрәҗә иясе, Бикафест фестивале җиңүчесе, Ел студенты республика күләм премиясе финалисты, Сандугач 2019 халыкара конкурсы җиңүчесе. Зарафетдинова Регина, Сәләтнең икенче дәрәҗә иясе. Укудагы уңышлары өчен Башкортостан Республикасы Башлыгы стипендиясенә ия. Башкорт һәм татар чибәрләренең Гүзәлем конкурсы җиңүчесе. Галиев Данияр, Сәләтнең икенче дәрәҗә иясе. Өстәл теннисы буенча Союз дәүләтләре спартакиадасында икенче урын яулый. КФУның Ел студенты премиясенең Ел спортчысы номинациясе финалисты. Шакирова Айгөл, Сәләтнең икенче дәрәҗә иясе. Алтынчы Сәмрух ел премиясенең Ел кулдашлары номинациясе җиңүчесе. Югары уку йортлары арасында үткәрелүче Яз гүзәле матурлык һәм талант бәйгесе җиңүчесе. Әлеге номинациянең лауреатларын алкышлап сәхнәгә чакырабыз. Диләрә Исмәгыйлева. Айгөл Шакирова. Айдар Насыйбуллов. Алкышлыйбыз, алкышлыйбыз, алкышлыйбыз. Сәхнәдә каршы алабыз. Лауреатлар сәхнәдә. Әлеге номинациядә махсус бүләкләр бар. Махсус бүләкләр менә мондыйрак. Айдар Насыйбуллов Татарстан Республикасы Фәннәр Академиясенең мөхбир әгъзасы, тарих фәннәре докторы Фаяз Шәрип улы Хуҗинның автографы куелган китап белән бүләкләнә. Олеся Проскурның кулдан эшләнгән бизәнү әйберләрен алу өчен сертификат Айгөл Шакировага тапшырыла. Сервис Стиль компанияләр төркеменнән махсус сертификат Диләрә Исмәгыйловага тапшырыла. Котлыйбыз сезне! А сейчас, а сейчас мы узнаем победителя в этой номинации. Ел өлкән әйдаманы номинациясендә җиңүчене игълан итер өчен сәхнәгә Татарстан Республикасының Инвестицион үсеш агентлыгы җитәкчесенең беренче урынбасары Инсаф Мөшәррәф улы Галиевны дәшәбез. Хәерле кич. Мин монда беренче тапкыр, әмма монда булуыма өчен бик шат. Онытмас өчен мин минем, минем сүзләрне монда бу кәгазьгә яздым. Сәләттә булмасам да, э, үземне э, анын бер өлеше дип саныйм. Былтыр минем э, олым кызым Сәләт Акбарста барды. Ул кайткач, Сәләт җырларның, биюләрне бөтен гаиләбезгә өйрәнергә туры килде. Икенче кызым дә быел Сәләткә Сәләт белән танышырга тели. Тиздән өченче кызым, төпчек кызым да аларга аларга кушылыр. Сәләт нәрсә ул? Сәләт ул дуслык, сәләт ул гаилә, сәләт ул үзенчәлекле дәүләт. В нашей республике, наверное, нет такого человека и в других регионах, кто не знал бы о Сәләт. В нашем агентстве есть много сотрудников, которые были, которые посещали этот лагерь, а потом были айдаманами. И на самом деле такие успешные и очень трудолюбивые и добрые люди. Сәләтле балаларны үстерүдә мөһим рольне әйдаманнар уйный. Әмма кем аларның укытучы? Кем балаларның иң якты дусты? Директорның уң кулы? Әлбәттә, ул өлкән әйдаман. Аларны бер яктан минем хезмәттәшләрем дип санарга мөмкин. Алар иң мөһим инвестицияләр үстерә, сәләтле кешеләрне үстерә. Шуңа күрә мин әлеге премияне тапшырырга бик горур. Рәхмәт. Димәк, Ел өлкән әйдаманы номинациясендә җиңү яулаган кеше ул Бөтен зал дулкынлана. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Котлыйбыз. Айгөл Шакирова! Җиңүче син, Айгөл апа, һәрвакыт шулай алга атла. Җиңүче син, Айгөл апа. Сәмрух бүген синеке. Җиңүче син, Айгөл апа, һәрвакыт шулай алга атла. Җиңүче син, Айгөл апа. Сәмрух бүген синеке. Әфәрин, Айгөл апа. Айгөлгә Татарстан Республикасының инвестицион үсеш агентлыгы махсус бүләк тапшырды күреп Башта торабыз. җиңүче белән фото безнең алкышлар. Ел өлкән әйдәманы Айгөл Шакирова. Рәхим итегез монда, лауреатлар, безнең алкышлар. Премиянең җиңүчесе Сәмрух символикасы төшерелгән истәлекле бүләкләр, партнерлар бүләкләре, Фан Сәләт мәйданчыгыннан акчалата премия һәм әлбәттә инде җиңүче дипломы белән төп бүләк Сәмрух сыны белән бүләкләнә. Баш җитәкләр дип өлкән әйдаманнарны һәм э, директорларны атыйбыз. Димәк, хөрмәтле дуслар, игътибар экранга. Ел директоры номинациясенең финалистлары. Лобанова Алина, Сәләтнең шәмәхә футболкасы иясе. Ел лидеры 2018 конкурсы лауреаты, Казан шәһәре мэриясенең рәхмәт хаты иясе. Садыкова Азалина, Сәләтнең шәмәхә футболкасы иясе. Әнвәр Хәйри укулары проекты координаторы, Мәгариф һәм фән министрлыгының стипендиясе иясе. Мөхәммәтнәбиева Гүзәл, Сәләтнең шәмәхә футболкасы иясе, Республика күләм студентлар язының журналистика номинациясе җиңүчесе, Рәсәй күләм цифрлы ачышлар хакатоны финалисты. Хаева Диләрә, 6нчы Сәмрух ел премиясенең Ел өлкән әйдаманы номинациясе җиңүчесе, Казан шәһәре мэриясенең Рәхмәт хаты иясе, 2021 елның Бөтенроссия туризм атналыгының икенче урын иясе. Валиуллина Айгөл, Сәләтнең шәмәхә футболкасы иясе, Республика күләм ел лидеры конкурсында җиңүче, Президент һәм яшьләр эшләре федераль агентлыгы фондының грантлары иясе. Барлык финалистлар сәхнәдә. Бу номинациядә безнең махсус бүләкләр дә бар. Әлеге бүләкләрдән башлыйк. Әлеге махсус бүләкләр шундый: Спорт министрлыгының рәхмәт хаты Алина Лобановага һәм Азалина Садыковага тапшырыла. Клиплар, төрле жанрдагы видео төшерә торган тәҗрибәле продакшн, Видимый светтан фотосессиягә сертификат Айгел Вәлиуллинага тапшырыла. Need for Speak чит телләр мәктәбендә дәрес алу өчен сертификат Гүзәл Мөхәммәтнәбиевага һәм Диләрә Хаевага тапшырыла. Котлыйбыз сезне, кызлар! Сезнең алкышларны да бүләк итик. Ну а сейчас мы узнаем имя победителя в этой номинации. Ел директоры номинациясендә җиңүчене игълан итер өчен сәхнәгә Сәләт фонды попечительләр советы рәисе Марат Мансур улы Бариевны дәшәбез. Хәерле кич, хөрмәтле сәлкешләр, әйдаманнар, баш әйдаманнар, директорлар, оештыручылар, гомумән, сәләтлеләр. Бөек педагоглар әйткән, сәләтсез балалар юк дип. Сез шуның белән килешәсездер, име, әйдаманнар һәм оештыручылар? Һәм без менә сәләтнең үсеше белән аны үз күзебез белән күреп барабыз. Кайчандыр сәләттә йөзләгән бала иде, Безнең 100 сәләтле, менә сәләт балалары бар иде. Андар ул 1000 булды. Без 1000 сәләтле бала иясе булдык һәм аларны алар белән эшләдек. Хәзер инде менә әйтеп киттеләр 18 мең дип. Һәм һәрберсе шул сәләт аланында катнашкан балалар барысы да сәләтле, Теге йә бу юнәлештә алар үзләренен булганлыгын күрсәтә һәм үстерә. Димәк, безнен төп максатыбыз менә ул балаларга, безнен балаларыбызга кирәкле дәрәҗәдәге шартлар оештырырга, шартлар тудырырга һәм алар киләчәктә Сәләттә 200 мең бала булса да, алар да барысы үзенен сәләтләрен күрсәтә алыр һәм үстерә алыр. Шуңар күрә минем бөтен оештыручыларга үземнен рәхмәтләремне әйтәсе килә. Чөнки балаларны шулай иттереп оештырырга, аларны аларга шартлар тудырырга, аларны гел аларның игътибарын гел үзеңгә карата Эшләргә бик кыен. Аның өчен бик сәләтле булырга кирәк. Үзеңә дә айдаман буламы ул, директор буламы, чөнки кызык булмаса, аннары балалар баш тарта һәм анда теге эшнең сыйфаты булмаячак. Сәләтнең әнә шул үсеше ул оештырылган шартлардан гына түгел, даже беренче чиратта аннан түгел, ә менә әйдаманнар, директорлар, шушы оештыручылар, сәләтен оештыручылары аларның эшеннән, аларның сәләтеннән тора. Шуңа күрә минем директорларга бик зур рәхмәтемне әйтәсе килә. Ә сәлкешләргә, сәләткә Сез, сез, сездә республиканың өмете, сездә республиканың киләчәге. Бәхетле булыгыз, уңышлы булыгыз. Бик зур рәхмәт. Хәзер без сезнең белән ел директоры номинациясендә җиңү яулаган кызның исемен беләчәкбез. Ел директоры ул Менә э, Гөлназ әйтеп киткәндә, мин аны утырганда да уйлап куйган идем. Директорлар арасында кызлар гына, бер егет тә юк. Киләсе елга нәрсә булыр, нинди үзгәрешләр. Ә быел иң уңышлы директор Айгөл Вәлиуллина. Ул ел директоры, ул җиңүче Айгөл апа. Үзе гүзәл, уңган һәм сөйкемле Айгөл апа. Бу алкышлар сиңа, син афәрин. Синең белән сәләт көчле гел янында булсын. Булсын, булсын, ел директоры! Шулай ук Ел директоры номинация лауреатлары Гүзәл Мөхәммәтнәбиева, Диләрә Хаева. Кызлар, рәхим итегез, әйдәгез уртак фото ясыйбыз, барыбыз бергә. Дуслар, безнең алкышлар Ел директоры номинациясе җиңүчесе Айгөл Вәлиуллина. Рәхмәт бик зур сезне барыгызны да залга озатабыз. Премиянең җиңүчесе Сәмрух символикасы төшерелгән истәлекле бүләкләр. Фан Сәләт мәйданчыгыннан акчалата премия. Партнерларыбыз бүләкләре һәм әлбәттә инде җиңүче дипломы белән төп бүләк Сәмрух сыны белән бүләкләнә. Ел директоры номинациясендә җиңүчегә кайнар алкышлар. Барлык финалистлар, сез әфәрин, сезне урыннарыгызда озатып калабыз. Ой, әйдаманнар исемнәрен белдек. Остазларны билгеләдек. Бар җитәкләрне котладык. Кем анда безнең чиратта? Чираттагы кешеләрне белер өчен экранга карарга кирәк. Айлинә Агаева, Сәләтнең сары галстугы иясе. ШТК буенча Гран-при җиңүчесе. Ел лидеры финалисты. Адмирал йолдызы конкурсының эстрада вокалы номинациясе лауреаты. Алмаз Яруллин. Сәләтнең сары галстугы иясе. 2021 елда әйдаманнар ярышының беренче лигасында җиңү яулаган егет. Ринат Харис исемендәге премия лауреаты. Президент көндәлеге конкурсы җиңүчесе. Аделина Ибәтуллина, 6 Сәмрух ел премиясе финалисты. Сәләт Казан клубы рәисе, Казан авиатөзелеш районының Парус балалар иҗтимагый оешмасының гамәви мәгълүмат чаралары рәисе. Алсу Вәлиева, Сәләтнең сары галстугы иясе, 6 Сәмрух ел премиясе лауреаты, Илһам Бөтенроссия яшь язучылар конкурсының 3 дәрәҗә диплом иясе, республика күләм Татар сүзе конкурсы лауреаты. Әлфир Зиннатуллин, Сәләтнең сары һәм Ак бүре аланының ак галстугы иясе, Татар егете конкурсы җиңүчесе, Әлмәндәр варислары халыкара балалар театр иҗаты фестивалендә иң яхшы ир-ат роле номинациясендә беренчелек иясе. Рания Габитова, Сәләтнең сары галстугы иясе. Флюс Латыйфи исемендәге Сәләткә нур булган йолдызлар конкурсы җиңүчесе. Рәсәйнең иң яхшы биючесе дигән дәрәҗәле исеме бар. Эльвира Шәйхетдинова, Сәләт Әлки клубы рәисе. Алтынчы Сәмрух ел премиясенең ел сәлкеше финалисты, ел лидеры конкурсы лауреаты. Сәләтле балалар белән эшләүгә зур өлеш керткән өчен рәхмәт хатына ия. Камилә Галиева, Сәләтнең сары галстугы иясе, Сәләт Арыслан клубы рәисе, Мирах интеллектуаль уены оештыручысы, республика күләм олимпиадаларда катнашып, югары дәрәҗәләргә ирешкән кыз. Ел сәлкеше номинациясенең лауреатларын хәзер сәхнәгә чакыра башлыйбыз. Гөлназ, әйдәле. Әлфир Зиннәтуллин! Рания Габитова! Алсу Валиева! Лауреатлар сәхнәдә. Ел сәлкеше номинациясен бүләкләү өчен Сәхнәгә Татарстан Республикасының спорт министры урынбасары Алмаз Минвазыйх улы Миңгулов чакырыла. Хәерле кич, хөрмәтле премиядә катнашучылар, хөрмәтле сәләтләр, сезне чын күңелдән һәр ел үткәрә торган премия белән тәбриклим. Инсаф әйтеп китте, беренче тапкыр мин дә монда диеп, мин инде беренче тапкыр түгел, мин яшь чактан Сәләт белән үзем 95 нче елда барганмындыр. Биляр лагерена, шунда инде брезент палаткаларда зур шул су бочкалардан җуынып, чәйләр эчеп, шундый күңел тутырып, Кайт, кайтырга, өйгә кайтырга теләкләр бер дә юк иде. Шуның өчен ел дәвамында шундый лагерьлар үткәрү минем уйлавымча бик яхшы. Һәм дә инде Тимур абый белән Айгөл белән инде спорт һәм яшьләр эше министрлыгында эшләгәндә төрле проектлар, төрле материал техник яктан базаларны яңарту программалар белән бергә эшләп, шуның өчен шундый шундый күңелдә шул проект бик якын үземә килә. Ә хәзер инде Тимур Җәүдәтович чакыргач, жюрида катнашабыз. Инде төрле проектларны бергәләшеп, киңәшләнеп ел дәвамында тудырабыз. Әйтә, нәрсә әйтәсе китә инде? Нәрсә ул хәзер Сәләт? Сәләт инде ул зур проект, Татарстан да гына түгел, Рәсәйдә генә түгел, һәм дә инде бөтен бөтен дөнья күләмендә дип әйтәсе килә. Шуның өчен ел дәвамында һәрбер кеше Татарстаныбыздан да китер, бүтән илләргә дә китер инде шул Моннан чыккан кешеләр безнең Татарстаныбызны күтәрергә, сез шундый матур традицияләр белән, көчле традицияләр белән безне, безнең Татарстаныбызны күтәрергә язсын сезгә. Бик зур рәхмәт шундый матур проект өчен сезгә киләчәктә шундый зур, зур Күп проект күрергә, күп проектлар күрергә язсын. Ә инде мондый заманаларда сезгә исәнлек-саулык һәм дә инде спорт белән шөгыльләнергә бергәләшеп, бергәләшеп үз үзебезне саклап. Бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт теләкләрегез өчен. Ел сәлкеше номинациясе җиңүчесен игълан итер вакыт җитте. Алсу Валеева. Камил Сәлкеше! Алсу, Алсу! Камил Сәлкеше! Алсу, Алсу! Камил Сәлкеше! Алсу, Алсу! Камил Сәлкеше! Әфәрин, Алсу! Ел сәлкеше Алсу Вәлиева! Алсуга Сәләтлеләр университеты Сириуска юллама бүләк ителә. Һәм инде әйдәгез барыбыз бергә дә истәлекле фотолар ясап алыйк. Премиянең җиңүчесе Сәмрух символикасы төшерелгән истәлекле бүләкләр, партнерларыбыздан бүләкләр, Фан Сәләт мәйданчыгыннан акчалата премия һәм әлбәттә инде җиңүче дипломы белән төп бүләк Сәмрух сыны белән бүләкләнә. Тагын бер тапкыр безнең алкышлар, безнең котлаулар. Тәбриклибез! Ә без дәвам итәбез. Киләсе номинация Ел аланы. Бик күп кеше көтә менә бу номинацияне. Ел аланы номинациясе. Рамил абый, ә без кайчан чыгабыз? Ә, тукта, кем соң сез? О. Без Асылташ мәктәбе укучылары һәм без Сәләт аланнары турында җыр әзерләдек. Асылташлар, чыгыгыз сәхнәгә! Яхшы. Алайса без сәхнәне сезгә калдырабыз һәм алкышлар белән каршы алыйк үзләрен. Асылташлар, сез әзерме? Ак Барс, Осталар бистәсе, Агыйдел, Бадай, Биләр каласы, Кайрат, Галләм, Али, Мәнкәй, Кама, Сынак, Акбүре, Азнакай, Раушан, Рухият, Сана, Саба, Шәһәр, Сулпар, Манзара, Сәләт хәзинә, Сәләт Яр Чаллы, бу Сәләт аланнары. Бер, ике, өч, дүрт. Кәеф ничек? Супер гуд. Биш, алты, җиде, сигез. Йолдызның таҗы сигез. Бер, ике, өч, дүрт. Без асылташ, без супер гуд. Биш, алты, җиде, сигез. Сәләт, әк, шәп, рәхим итегез. Туган тел, Ак Барс, Осталар бистәсе, Агыйдел, Бадай, Биләр каласы, Кайрат, Галләм, Али, Мәнкәй, Кама, Сынак, Акбүре, Азнакай, Раушан, Рухият, Сана, Саба, Шәһәр, Сулпар, Манзара, Сәләт хәзинә, Сәләт Яр Чаллы, бу Сәләт аланнары. Бер, ике, өч, дүрт. Кәеф ничек? Супер гуд. Биш, алты, җиде, сигез. Йолдызның таҗы сигез. Бер, ике, өч, дүрт. Без асылташ, без супер гуд. Биш, алты, җиде, сигез. Сәләт, әк, шәп, рәхим итегез. Сәләт асылташлар! Асылташлар, ну сез чынлап та супер гуд, афәрин! Ошап китте боларга. Юк, болары бик э, алкышлар ярата торганнары дүртәү. Менә булды. Сөенеп кереп китте күпме кызлар белән. Ниһаять, без бүгенге кичәнең иң кайнар кульминацион ноктасына килеп җиттек. Ул Ел аланы номинациясе. Ел аланы үзенчәлекле номинация, чөнки нәкъ менә җәйге аланнар аша балалар Сәләт дөньясы белән танышалар. Алан ул, баланың сәлкешкә, студентның әйдәманга әверелү урыны. Сәләт аланы ул, кызыклы уку-укыту программасы һәм инде, әлбәттә, көчле атмосфера. Итак, номинация Ел аланы. Внимание на экран. Карыйбыз. Сәләт Акбүре, директоры Вәлиуллина Айгөл, өлкән әйдаман Хәлимова Әдилә. Сәләт Акбүре аланы Бөтенрәсәй программалар һәм методик кейслар конкурсы катнашучысы, 6нчы Сәмрух премиясенең Ел аланы номинациясе финалисты. Сәләт Биләр каласы, директоры Сибгатуллин Илнар, өлкән әйдаман Нәбиуллина Алинә. Сәләт Биләр каласы форумда интеллектуаль турнирында тотрыклы үсеш максатлары буенча стратегик уеннарда беренчелек яулаган алан. Сәләт Галәм, директоры Мөхәммәтнәбиева Гүзәл, өлкән әйдаман Исмәгыйлева Диләрә. Тәүге тапкыр үткәрелгән Сәләт Галәм аланы форумда волейбол турнирында беренче, стритбол турнирында икенче урынга лаек булды. Сәләт Азнакай, директоры Лобанова Алина, өлкән әйдаман Юнысова Азалия. Сәләт Азнакай аланы Сәмрух премиясенең Ел аланы номинациясе финалистлары. 2020 нче елда Сәләт Биләр форумда аланнар презентациясе конкурсында җиңү яуладылар. Сәләт Рухият, директоры Вәлиева Гүзәл, өлкән әйдаман Хафизова Гүзәл. Сәләт Рухият, алтынчы Сәмрух премиясенең Ел аланы номинациясе финалистлары. 2021 нче елда Сәләт Биләр форумда биш кубок яулады. Премиянең җиңүчесе Сәмрух символикасы белән кыйммәтле бүләкләр, партнерларыбыз бүләкләре, Фан-Сәлән мәйданчыгыннан акчалата премия һәм, әлбәттә инде, җиңүче дипломы белән кадерле Сәмрух сыны алачаклар. Сәхнәгә Ел аланы номинациясе лауреатлары чакырыла. Алар, Сәләт Азнакай! Сәләт Санах! Сәләт Яр Чаллы! Ел аланы номинациясендә җиңүчене бүләкләү өчен кадерле кунагыбызны сәхнәгә чакырабыз. Каршы алыгыз, Татарстан Республикасы яшьләр эшләре министры Сөләйманов Тимур Җәүдәт улы! Лауреатлар саны җитеп бетми, кызганычка каршы. Кабатлыйбыз. Ел аланы номинация лауреатларын кабаттан әйтеп чыгыйк әле. Сәләт Азнакай, Сәләт Санак һәм Сәләт Яр Чаллы. Менә монда оештыручылар, оештыручылар Сәләт Рухият һәм Сәләт Биләр каласы чакырыла. Тимур абый, сүз сезгә. Сәлам, сәләт. Рәхәт, әйеме? Залда 700 кеше, бәлки күбрәк тә. Ләкин Барыбыз да бер дулкында. Менә. Кирәк булганда тынып калабыз. Бер-беребезне ишетеп. Кирәк булганда сикереп биибез, рәхәтләнеп. Чөнки сәләт ул һәрвакыт хәрәкәттә. Чөнки сәләт ул җанлы, ул тере. Чөнки сәләт ул без һәм һәрберебез аерым, әйе, 18 мең дип әйтәбез, ләкин шул меңләгән аудиториядә һәрбер катнашучы ул аерым шәхес. Әйе, сәләт үсә. Чөнки сез үсәсез. Чөнки без аны бергә үстерәбез. Һәм бик матур күренеш, сәлкеш кенә түгел, сәхнәдә бәләкәч тә, асылташ та, сәлкеш тә, әйдәман да, башҗитәк тә, кулдашлар да, остазлар да. Һәм менә бу залда һәм кемдер туры эфирда бүгенге матур тантананы карап бара. Менә һәрберебез, һәрберегез менә сез сәләтне үстерәсез һәм чиксез рәхмәтем, әлбәттә, менә сезгә. Кемдер музыка аша, кемдер үзе килеп катнашып, әйдәман буларак, Кемдер әти-әни булып, үзенең асылын, баласын Сәләткә, Сәләт аланнарына, әйдәманнарга тапшырып, тагын да яңа сәлкеш бүләк итә. Кемдер төрле министрлыкларда эшләп, жюри буларак катнашып, кемдер матди яктан, кемдер рухи яктан, ләкин менә һәрберебез сәләтне үстерәбез. Һәм менә шушы хәрәкәттә безнең көчебез дә. Шуңа күрә без бердәм, шуңа күрә без көчле, шуңа күрә без Сәләткә дә рәхмәтле. Әйеме? Без бердәмме? Без бердәм. Сезгә бик зур сәлам Әдип Әлмирдән. Һәм сәләтнең көче аның Бер буынның икенче буынга бәйләнеше белән. Һәм, әлбәттә, бик зур сәлам безнең Президентыбыздан, Рөстәм Нургали улы Миңнехановтан. Әйдәгез, аны алкышлыйк. Сез күрәсез, яңа проектлар, яңа шартлар булдырыла, чөнки Президенттан һәм аның командасыннан зур ярдәм бар. Минем өчен Сәләт ул фикерләү рәвеше һәм мин үзем шәхсән сәләтемә рәхмәтле һәм нәкъ сезнең кебек үк мин бик шатмын, без бергә матур иттереп, үзебез үсеп, Сәләтне дә үстерәбез. Бик зур рәхмәт һәрберегезгә, әти-әниләргә, министрлыкларга, әйдәгез алкышлыйк, остазларыбызны алкышлыйк һәм менә бу матур апа-абыйларны алкышлыйк. Ел аланы номинациясе, бик мөһим номинация. Чыннан да, балаларны сәлкеш итә торган номинация, студентларны әйдаман итә торган номинация һәм менә сезгә Матурлар дулкынланып басып торалар. Әйдәгез, яңадан аларны алкышлыйк шулай ук. Сезгә, һәрберегезгә чиксез рәхмәтем. Һәм тагын бер рәхмәт, әйдәгез, менә шушы матур тантананы оештырган командага. Минемчә, вау форматта, бик сыйфатлы, бик шәп оештыргансыз. Афәрин, Сәләт фонды, Сәләт яшьләр үзәге командасына, Гүзәл, Ислам, алып баручылар. Зур монда эш күренә, без аны күрәбез һәм сезгә рәхмәтләребезне юлыйбыз. Бик зур рәхмәт! Бик зур рәхмәт! Димәк, хәзер без Ел аланы номинациясе җиңүчесен игълан итәчәкбез. Мин ачканда, бәлки, берничә сөрән әйтеп карыйк. Кеше хәзер тотлыгачак әйткәндә. Кайдан бу тавыш килә? Тамакларны кырытып. Тып-тын калыгыз, дуслар. Сорыйк әле, сез кайдан? Һей-йо, биләрләр! Һей-йо, күршеләр! Без биләр сәлкешләре. Гөрли изге җирләрдә. Кем тели килеп кара. Без бит мәңгегә бергә! Һәм Ел аланы номинациясендә җиңү яулаган Сәләт Азнакай аланы! Сәләт Азнакай! Азнакай! Сез ел аланы! Ел аланы! Сәләт Азнакай! Азнакай! Котлыйбыз сезне! Чын күңелдән сезне котлыйбыз! Сәләт Азнакай! Ел аланы җиңүчеләре! Гөлназ, миңа аеруча бу аланны әйтү рәхәт. Шатлыклы күз яшьләре. Бүләкләү Ел аланы! Әлбәттә, истәлеккә фото ясыйбыз. Минемчә, барлык Хөрмәтле лауреатлар, барыгызны да дәшәбез. Килегез, рәхим итегез. Безнең алкышлар иң яхшы аланнар сәхнәдә. Лауреатлар. Хәтта сын тоткан куллары күрәсеңме ничек дерелди дулкынлаудан. Бу инде кабатланмас эмоцияләр. Дөрестән дә күпме көч куелган, күпме Йокысыз төннәр бит монда, Гөлназ, күз алдыңа китерсәң. Әйдәгез, лауреатларны, җиңүчеләрне һәм Тимур абыйны алкышлар белән залга каршы алабыз. Рәхмәт! Рәхмәт, Тимур абый, Тимур Җәүдәтович. Тантанабыз ахырында бүгенге шатлыгыбызны безнең белән уртаклашкан һәрберегезгә рәхмәтебезне белдерәбез. Ничә еллар дәвамында безнең белән булуыгызга чиксез рәхмәт! Барыбызның да сәләт дөньясына э, керткән өлеше бар. Киләчәктә дә сәләт белән бергә үсәргә язсын. Мәңге яшәсен сәләт! Безне төрле идеяларга илһамландырып, төрле башлангычларыбызда булышып, хәрәкәтебездә ярдәм итеп торучыларга рәхмәт. Премия катнашучыларына һәм җиңүчеләргә дә рәхмәтебезне белдерәбез. Һәрвакытта алга барганыгыз өчен рәхмәт сезгә. 2022 елда зур ачышлар көтәр безне. Сәмрух та, Сәләт тә сезнең планнарыгызны тормышка ашырырга ярдәм итсен, илһамландырсын, яңа көчләр бирсен. Ә киләсе җыр сезнең һәрберегезгә дә зур бүләк. Киттек. Йөрәк тибә, дөп-дөп, бу мизгел килде диеп. Йөрәк тибә, дөп-дөп, син аны, дустым, ишет. Синең йөрәк тибә, дөп-дөп, бу мизгел килде диеп. Йөрәк тибә, дөп-дөп, шик-шөбһәләрне җиңеп. Бу яңа көн җиңнәреңне сызган, Гөлдән булыр юлың, бәлки булыр боздан. Давыл дисә мәгълүмат чаралары, Кояшка да әзер бул, яхшыга гел юрап барын. Бу марафон, ләкин ярыш түгел, җиңүчеләр булмас, отылудан курыкма син. Безнең тормыш мизгелләрдән тора, ул мизгелләр мәңгелек алар синең асылыңны кора. Тик бер кагыйдә булсын күңелеңдә, Дөньяга мәхәббәт. Йөрәк тибә, дөп-дөп, бу мизгел килде диеп. Йөрәк тибә, дөп-дөп, син аны, дустым, ишет. Синең йөрәк тибә, дөп-дөп, бу мизгел килде диеп. Йөрәк тибә, дөп-дөп, шик-шөбһәләрне җиңеп. Бу сынау, ләкин син буйсынма, Абынсаң да кинәт тора алмам димә. Бер вакыт ярдәм кулын сузыр янәшәңдә кешеләр, калдырма аларны син дә. Бу марафон, ләкин ярыш түгел, җиңүчеләр булмас, отылудан курыкма син. Безнең тормыш мизгелләрдән тора, ул мизгелләр мәңгелек, алар синең асылыңны кора. Тик бер кагыйдә булсын күңелеңдә, Дөньяга мәхәббәт. Куллар, куллар, куллар! Бүген тик Көрәштә үз үзең белән син бүген сайлаган юл иртәгә җиңүләргә килер сине алып. Каршыла аны, каршы ал аны. Көндә көрәштә үз үзең белән син бүген сайлаган юл иртәгә җиңүләргә килер сине алып. Каршы ал аны, каршы. Йөрәк тибә, дөп-дөп, бу мизгел килде диеп. Йөрәк тибә, дөп-дөп, син аны, дустым, ишет. Синең йөрәк тибә, дөп-дөп, бу мизгел килде диеп. Йөрәк тибә, дөп-дөп, шушы хәлләрне җиңеп. Йөрәк тибә, йөрәк тибә, Ишетмим сезне! Йөрәк тибә. Шушындый күтәренке нотада җиденче Сәмрух ел премиясе тәмам. Барлык җиңүчеләрне, барлык сәләтне чын күңелдән котлыйбыз. Исән-сау торып, икенче елга да шушы составта, зуррак составта күрешергә насыйп булсын. Зур рәхмәт сезгә! Зур рәхмәт! Егетләр, кызлар, котлаша аласыз бер-берегезне. Әйдәгез, уртак фото ясыйбыз башта. Ә менә хәзер бер-берегезне кочаклый аласыз, бер-берегезне котлый аласыз. Бүген чын бәйрәм, бүген Сәмрух ел премиясе узды. Нидер галәмдә үзгәрсә көчем тулышып оча аламын ал офыкка тикле. Башканда һәрбер иртә. Җигеп яшь җилләрнең барын, без кояштан өстә очабыз. Сәмрух җәя канатларын, зәңгәр күкне кочабыз, без очабыз. Көн алышкан мәлдә ычкынса бәйдән яңгырлар, югалса вакыт, гел бер-берсен әйдәп, тик елгалар агылар, туң җиргә ятып һәм эретеп котып карын. Җәя сәмрух канатларын, җигеп яшь җилләрнең барын, без кояштан өстә очабыз. Сәмрух җәя.